Татарстан Фәннәр Академиясе ул татар халкына хезмәт итәр өчен оештырылган. Биредә фундаменталь һәм гамәли гыйлемнәрне Татарстанның үсеше өчен файдалану, татар әдәбиятын, телен, тарихын гыйльми югарылыкта өйрәнү башкарыла. Без Татарстан Фәннәр Академиясының, бигрәк тә аның гуманитар юнәлештәге институтларының дөньяга сибелеп яшәүче татар халкы белән бәйле төрле фән юнәлешләрен дөнья гыйлеме югарылыгында үстерүче алдынгы үзәккә әйләнүе өчен эшлибез. Бүгенге утырыш татар рухы, тел һәм мирас дигән исем астында үтә. Һәм татар халкының телен һәм рухи мирасын саклау һәм үстерү платформасын әзерләү мәсьәләсендә сезнең белән бергәләп киңәшүне алга куйды. Без башта 3 алдан әзерләнгән чыгыш тыңларбыз дип исәплибез. Аннары инде безнең вакытыбыз җитәрлек, теләгән һәркем кузгатылган, куелган мәсьәләләр буенча үз фикерләрен әйтә алыр, үз тәкъдимнәрен кертә алыр. Менә шундый эшләү рәвешен кабул итсәк, әйдәгез утырышыбызны башлап җибәрик. Утырышыбыз татар телен һәм рухи мирасына саклау һәм үстерү мәсьәләсенә багышланды. Бүгенге вазгыятьтә татар халкының үсеш стратегиясын билгеләү тел һәм рухи мирас белән турыдан-туры бәйле. Чөнки милләтне, халыкны берләштерүнең нигезе шулар. Аларны саклау һәм үстерү дәүләти һәм иҗтимагый оешмаларның да, һәр кешенең дә актив позициядә булып, бергәләп эшләвен таләп итә. Бу яктан Татарстан бу мәсьәләләрдә республикада һәм аннан читтә яшәүчеләр өчен дә гарант булып тора. Бу аның конституциясендә беркетелгән һәм хөкүмәт органнары тарафыннан алып барыла торган максатчан эшчәнлектә чагылыш таба. Икенче яктан, хөрмәтле милләттәшләребез, үзен милли бердәмлек вәкиле дип санаган һәр кеше милләтнең киләчәге өчен җаваплы. Шуны истә тотып, Бөтендөнья татар конгрессы фән җәмәгатьчелеге белән киңәшеп, татар телен һәм рухи мирасны саклау һәм үстерү платформасы булдырырга кирәк дигән тәкъдим белән чыкты. Минем сүзне әлеге платформа ни өчен кирәк дигән сораудан башлап җибәрәсем килә. Барыгызга да билгеле, Бөтендөнья татар конгрессының 5-нче съездында татар халкының этник үзенчәлекләрен саклап калу концепциясе кабул ителде. Аның нигезендә эшләнгән дәүләт программасы, шул ук исемдәге дәүләт программасы тормышка ашырыла. Тел сәясәте өлкәсендә дә 2014-2020 елларга Татарстан Республикасының дәүләт телләре һәм Татарстан Республикасындагы башка телләрне саклау, үстерү һәм өйрәнү дәүләт программасы бар. Башка программалар кысаларында да шушы юнәлештә күп кенә эшләр башкарыла. Республикада һәм аннан читтә татар халкын этно-мәдәни яктан берләштерүгә, аның вәкилләренең милли үзаңын саклау һәм үстерүгә юнәлтелгән бер төркем механизмнар нәтиҗәле эшләп килә. Әмма проблемалар да юк түгел. Татар телен белү дәрәҗәсе кими. Телнең кулланылыш даирәсе, бигрәк тә халыкның аны хезмәттә һәм көнкүрештә файдалану ягыннан тарая. Яшьләрдә этник һәм тел ягыннан үз билгеләнүнең тәңгәл килмәве, татар телен өйрәнүне мотивлаштыруның түбән булуы күзәтелә. Үсеп баручы глобаль шартларында милләттәшләребез этно-мәдәни үз билгеләнүне югалту куркынычы белән очраша. Татар халкының милли үзенчәлекләрен саклап калу мәсьәләсендә дәүләт органнары һәм иҗтимагый институтлар эшчәнлеген анализлау бу өлкәдә шактый зур тырышлык куелуга карамастан системалаштырылган өстәмә адымнар ясау мәҗбүриятен күрсәтә. Платформа проекты кичекмәстән хәл ителергә тиешле проблемаларны күздә тотып, шулай ук эшләп килүче программалар һәм стратегияләр белән тәңгәлләштереп әзерләнергә, аларның аерым бурычларын конкретлаштырырга тиеш дип уйлыйбыз. Монда татар халкының асырлар дәвамында формалашкан нигез традицияларын, бүген милләтне этно-мәдәни һәм рухи яктан
сыйфатлы үзгәрешләргә алып чыгу өчен файдалану фикере үзәккә куела алыр иде. Төп максат дип, милләттәшләребезне туган телебезгә, рухыбызга якынайту ярдәмендә, шулай ук тел сәясәте һәм этномәдәни өлкәләрдә норматив хокукый документларның нәтиҗәлелеген күтәрү аша татар халкының милли үзаңын ныгыту һәм милли үзенчәлекләрен саклау билгеләнә ала. Әмма максат бурычлар ягыннан бүген чыгыш ясаучылардан фикерләр ишетербез, аларның куелышын яңгыратырлар дип ышанып калабыз. Безнең фикеребезчә, платформада 4 төп юнәлеш аерып күрсәтелә ала. Татар теле, милли мәгариф, мәдәният һәм фән. Сүзне шушы юнәлешләрдәге төп проблемалар, ягъни безнең күзлектән караганда билгеләнә торган төп проблемалар, фикерләр һәм тәкъдимнәр турында сөйләп дәвам итәм. Татар теле Россиядә сан ягыннан икенче булган татарларның милләтнең туган теле. Ул республикабызда дәүләт телләренең берсе статусына ия. Шуңа күрә дә татар телен аралашу теле буларак кына түгел, бәлки фән һәм мәгариф, мәдәният, хезмәтне оештыру һәм эш кәгазьләре теле буларак та саклау һәм үстерү мөһим. Бу юнәлештә беренче чиратта хәл итүне сорый торган мәсьәләләр бар. Яшәешнең барлык өлкәләрендә татар теленең кулланылыш даирәсен киңәйтү. Бу беренче куела торган мәсьәлә дип саныйбыз без. Монда, әлбәттә, Татарстанда дәүләт телләрен куллану буенча хезмәтне оештыруда, ведомство ара һәм ведомство эчендә, кулланучылар белән мөнәсәбәтләрдә, фән, мәгариф, мәдәният һәм башка өлкәләрдә норматив хокукый базаны камилләштерү зарурияте күздә тотыла. Татар телендә өзлексез мәктәпкәчә, башлангыч, гомуми, урта, һөнәри һәм югары белем бирү тулы циклын булдыру. Бу бурычта һәрберегезгә аңлашыла торгандыр. Татар телендә белем бирүче, балаларга белем бирүче оешмаларның нәтиҗәле эшләве, Татарстаннан читтә дә татар балалар бакчалары ачу өстенлекле дип саныйбыз. Урта профессиональ белем бирү оешмаларында этаплар, татар төркемнәре оештыру мөһим. Югары уку йортларында исә татар телле төркемнәрне саклау һәм үстерү максатыннан эшне фәнни-методик үзәк оештырудан башлап, шул җирлектә фән һәм мәгариф оешмалары өчен тел ягыннан һәм профессиональ юнәлештә махсус әзерлекле кадрлар, шул исәптән төрле предмет укытучылары, татар теле һәм әдәбияты укытучылары әзерләүче милли югары уку йорты булдыру өчен шартлар тудыру юлы белән дәвам итү кирәк. Фән өлкәсендә исә диссертацияләрнең бары тик рус телендә язылырга тиешле канунына мөнәсәбәтле дә республика хөкүмәте органнары тарафыннан махсус чаралар күрү сорала. Татар теле мәгълүматы күрмә мөхит булдыру. Ул күз ишенә тел турындагы кануннар һәм норматив хокукый актлар белән тәңгәлләштереп, эчке һәм тышкы күрмә мәгълүматларны, урынчылык һәм юл күрсәткечләрен, торак урыннары исемнәрен тәртипкә китерүне, шәһәрдәге һәм халыкара транспортта мәгълүматны дөрес һәм тулы җиткерүне, хезмәт күрсәтү өлкәсендә массачыл һәм мәдәни массачыл мероприятиялар уздырганда мәгълүмати ихтыяҗларның канәгатьләндерелүен ала. Монда регламентлар һәм норматив документлар эшләү юлы алга куелырга тиеш. Кысар 7-нче слайдны куегыз әле, 7-нче слайд. Милли үзаңны ныгыту аша татар телен өйрәнүгә һәм файдалануга йөз белән борылу. Төрле сәбәпләр аркасында туган телләрен үзләштермәгән, әмма милли үзаңын югалтмаган кешеләргә татар халкының тарихи-мәдәни мирасы белән тирәнтен танышу өчен шартлар тудыру таләп ителә. Бу бигрәк тә төбәкләрдән килгән делегатлар өчен аңлаешлы проблемадыр. Татарстанда гына түгел, Татарстандан татарлар тупланып яши торган башка төбәкләрдә дә телгә өйрәтү курслары оештырылуы мөһим дип саныйбыз. Дөньяның күренекле университетларында татар теленә, төрки татарларының тарихы һәм мәдәнияте буенча махсус курслар булдыруга омтылырга тиешбез.
Шулай ук татар мәдәнияте һәм фәнни-фәлсәфи, иҗтимагый фикри казанышларын популяр һәм гадәти булмаган формаларда пропагандалау максатка ярашлы дип табабыз. Бу яктан яшьләр мөхитендә татар телен үстерүгә аерым игътибар кирәк. Яшьләр татар телен үз аудиториялары өчен кызыклы уеннар, популяр төстәге фән, мода, дизайн, көнкүреш һәм башка шундый юнәлешләрдә популярлаштырып, аның имиджын күтәрәләр. Шуңа күрә республикадан читтә яшәүчеләр, бигрәк тә яшьләр арасында мондый башлангычларны стимуллаштыру чараларын куллануда отышлы булыр иде. Татарстан Республикасының тышкы сәясәтен тормышка ашу стратегиясында татар телен активлаштыруда кирәк дип саныйбыз. Моның өчен махсус чаралар комплексы булдырасы иде. Әйтик, татар телен пропагандалауга, татар мәдәниятен популярлаштыруга кагылышлы акциялар һәм мероприятиялар. Безнең фикеребезчә, барыннан да элек татар теле көннәре уздыру. Мәгариф, мәдәният оешмалары каршында татар теленә өйрәтә торган бердәм уку-укыту курслары әзерләү. Аларны тиешле фәнни укыту методик, матди-техник һәм кадрлар ресурслары белән тәэмин итү. Татар теленә өйрәтү һәм татар телендә укыту өчен читтән торып дистанцион укыту технологияларын куллануны арттыру шундыйлардан. Безнең академия структурасында турыдан-туры татар теле мәсьәләләре белән махсус институт шөгыльләнә. Телче галимнәр 3 томлык татар әдәби теле тарихы, 6 томлык татар теленең аңлатмалы сүзлеге, татар теленең 3 томлык академик лексикологиясы, академик грамматика, электрон сүзлек фонды кебек күп санлы зур проектлар башкаралар. Бигрәк тә телләр турындагы дәүләт программасы бик күп проектлар эшләргә мөмкинлек бирә. Әмма без бүген Казанга җыелган милләттәшләребездән бу юнәлештә дә тәкъдимнәр көтәбез. Киләсе юнәлеш милли мәгариф. Республикабызда 2030 елга кадәр милли мәгарифне үстерү концепциясе эшләнде. Анда куелган бурычларны тиз арада тормышка ашыру өчен Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә дәүләт органнары, мәгариф оешмалары һәм иҗтимагый оешмаларның тырышлыгын арттырырга кирәк. Иң мөһим бурычлар дип без түбәндәгеләрне күрсәтәбез. Татар телендә белем бирү системасын кадрлар белән тәэмин итү. Милли мәгарифне үстерүне татар телен камил белүче, үз халкының тарихын, мәдәниятен, традицияларын үзләштергән, гыйлемле, югары квалификацияле, педагогик кадрлардан башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Шуңа да югары уку йортларында татар балалары белән эшләү өчен тәрбиячеләр һәм башлангыч сыйныф укытучыларын, тәрбия һәм белем бирү процессын татар телендә алып барырга сәләтле яшь педагог укытучыларны, математиклар, химиклар, физиклар, география укытучылары һәм башка гомумән барлык юнәлешләр буенча укытучыларны әзерләү системасын кабат тергезү сорала дип саныйбыз. Милли мәктәпләрнең абруен һәм статусын күтәрү. Татарстанда да, Россия регионнарында да милли татар мәктәбе, татар этно-мәдәни компонентлы мәктәп конкурентлыкка сәләтле, заманча, ата-аналар арасында популяр булырга тиеш. Мондый мәктәпләрнең укытучылар составы белән системалы эшләү, уку-укыту барышын заманча технологияларга мөрәҗәгать итү, белем бирү программаларын камилләштерү, инфраструктураны ныгыту кебек мәсьәләләрне дә үз эченә алган үсеш программаларын булдыру сорала мондый мәктәпләрне. Шулай ук ата-аналарда үз балаларын милли мәктәпкә бирү теләге дә гаять әһәмиятле. Киң җәмәгатьчелекнең, гражданлык институтларының, төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең активлыгы бу мәсьәләдә хәл иткеч фактор була ала. Гомуми белем бирү системасында татар теле һәм татар әдәбиятын укытуның концептуаль нигезләрен яңарту. Бу эш бүгенге мәктәптә татар теленең аралашу, халкыбызга хас әхлак нормаларын үзләштерү чарасы булуының, әдәбиятның мөһим милли мәдәни кыйммәтләрне, фикер карашларны үзендә туплап, татар халкының тормыш фәлсәфәсен аңлау һәм үзләштерүгә, милли үзен формалаштыруга ярдәм итүенең җитәрлек дәрәҗәдә исәпкә алынмавы белән аңлатыла. Шул максат белән һәм киң педагог җәмәгатьчелек катнашында татар телен һәм татар әдәбиятын укыту концепциясе әзерләнде. Яңа системага күчү 2018
2008-2019 уку елыннан башланып, дәүләт органнары тарафыннан аны тормышка ашыру өчен барлык финанс, оештыру, фәнни методик һәм башка шартлар үтәлергә тиеш дип саныйбыз. Россия Федерациясе регионнарындагы милли мәктәпләргә татар теле укытучыларына методик ярдәм күрсәтү. Бүген 1000-нән артык шундый оешма бар. Алар бөтенесе дә укыту, тәрбия процессына методик, укыту материаллары белән ярдәм итүгә мохтаҗ. Белем бирү оешмаларының саны кыскару, татар теле һәм әдәбияты, предмет укытучыларына кытлык бурчы уята. Әлеге мәсьәләләр бары тик урыннардагы мәгариф бүлекләре белән эшлекле хезмәттәшлек оештырганда гына хәл ителә ала. Бу өлкәдә татарларның милли мәдәни автономияларына, төбәкләрдәге башка иҗтимагый оешмаларның активлыгы гаять зур роль үтә. Чираттагы юнәлеш ул мәдәният. Республикабызда да, аннан читтә дә татар халкы рухи мирасының истәлек һәйкәлләрен өйрәнү, саклау һәм популярлаштыруга хезмәт итә торган махсус чаралар тормышка ашырыла. Әмма бу юнәлештә яңа бурычлар кую да мөһим дип саныйбыз. Әйтик, шундыйлардан безнең фикеребезчә Татарстан Республикасының һәм татар халкының мәдәни шелтәрен, аркасын булдыру кирәк. Бу тарихи урыннарның төрле типларын, тарихи шәһәрләр, авыллар, утарлар, сугыш кырлары, юллар, сукмаклар, сәнәгать, этно-экологик урыннар, археология һәйкәлләре һәм башкаларны берләштереп, күп тармаклы каркас рәвешендә мәдәни мирасның иң кыйммәтле объектларын һәм кызыклы урыннарны барлауга, бер юлы күрсәтүгә һәм аларны матди максатларда яки хуҗалык эшләрендә әрәм-шәрәм итүдән яклауга хезмәт итәр иде дип уйлыйбыз. Татар халкының матди булмаган мәдәни мирасы объектларын өйрәнү һәм популярлаштыру бурычы ул Татарстан Республикасында матди булмаган мәдәни мирас турындагы закон кабул итү белән бәйле. Әлбәттә, ул белгечләр һәм киңге җәмәгатьчелеккә татар халкының матди булмаган мәдәни мирас хәзинәсен барлау, туплауда катнашу мөмкинлеге бирә. Аңа милли бәйрәмнәребез һәм йолалар, халыкның башкару осталыгы, кухня һәм традицион технологияләр һәм башка шундый халыкның традицион мәдәнияте элементлары кертелергә мөмкин. Бу эш халык белән, сезнең белән милләттәшләребез бергәләп башкарылырга тиеш. Шул вакытта гына ул масштаблы, бүген закон кабул итүчеләр тарафыннан күз алланган дәрәҗәдә тирән һәм кирәкле булачак. Бу мәсьәләнең татар мәдәниятын дөньяга таныту ягына милли әдәбият сәнгатьне халыкара мәйданга чыгаруда килеп кушыла. Заманча милли юнәлешле әдәбият сәнгать әсәрләре тусын өчен шартлар әзерләү, яшь талантларга ярдәм күрсәтү, әдәби тәнкыйтьнең игътибарын хәзерге иҗат процессларына юнәлтү һәм башка шундый чаралар бу өлкәдә сыйфат үзгәрешләренә китерә ала. Төрки татарларының тарихи мирасын файдаланып туризмны үстерү. Туризм өлкәсендәге бүгенге хәл, эчке туризмның нык үсеп китүе, татар халкының тарихи мәдәни мирасын популярлаштыруда яңа максатлар кую вакыты җиткәнлеген искәртә. Масштаблы татарларның рухи мирасын киң гомумтөрки мәйданда караган проектларны, әйтик, Бөек Ефәк юлы брендын тормышка ашыру Татарстанга мәдәни мирасын саклау өлкәсендә лидерлык позицияларын ныгытырга ярдәм итәр дип исәплибез. Бу юнәлештә башка проектларда телгә алына, тикшерелә, сезнең тарафтан да тәкъдим ителер дип исәплибез. Милли юнәлешле медиа продуктларны һәм мәдәни күңел ачу чараларын арттыру. Татар телле матбугат һәм электрон басмалар, теле-радио тапшырулар, интернет-ресурслар татарларның этник аңын, телне һәм мәдәниятне үстерүгә турыдан-туры катнаша. Бу өлкәдә яңа технологияларны үзләштерү аларның нәтиҗәлелеген билгели. Республикабыздагы кайбер мәдәният оешмаларының репертуарында тел ягыннан бер яклылык күзәтелү борчу уята. Шуның белән бергә матбугат органнарының продукциясында дип әйтелгәндә, сөйләмдә, язуда стандартларның кирәклеген дә аерып әйтергә кирәктер. Шундый регламентлар булдыру һәм милли мәдәният өчен кадрлар әзерләгәндә татар теле һәм мәдәнияте белән бәйле курсларның күләмен һәм сыйфатын арттыру зарури. Фән юнәлеше.
елда Татарстан президенты указы белән Татарстан фәннәр академиясе төзелә. Гуманитар профильле фәнни тикшеренү институтлары һәм үзәкләре оеша. Аларның төп тикшеренү объектлары итеп татар теле, әдәбияты, тарих, этнография, археология, фольклор, сәнгать билгеләнә. Татар халкының тарихи мәдәни мирасын тирәнтен өйрәнү тәртипкә салына. Татарстанда һәм Россия регионнарына археографик, археологик, диалектологик, этнографик, фольклор һәм башка экспедициялар уздырыла башлый. Шуның белән бергә, бүген академик фән татар халкының милли мәдәни үзенчәлекләрен саклау, татарларның рухи мирасын фәнни мәктәпләрне үстереп пропагандалау, тикшеренүләрнең халыкара конкурентлыгына ирешү юлында активлашырга тиеш. Бу өлкәдә аеруча мөһим мәсьәләләр түбәндәгеләр. Татар халкы язма мирасы һәйкәлләрен барлау, теркәү һәм фәнни өйрәнү. Бу мирас 100 меңләгән кулъязма һәм басма китаплар, архив документлары, кабер ташлары рәвешендә төрле графикада яшәп килә. Аларда татар халкының рухи һәм иҗтимагый мәдәни тәҗрибәсе тупланган. Күп кенә тарихи һәм мәдәни мәгълүматлар сакланып калган. Эпиграфик һәйкәлләрне, бигрәк тә зиратларны өйрәнү буенча Актаныш, Мөслим, Минзәлә районнарында, Башкортстанда, Казакстанда, Омск һәм башка өлкәләрдә экспедицияларыбыз узды. Әлмәт, Кукмара, Әтнә, Арча һәм башка районнарда, Әстерхан, Санкт-Петербург, Оренбург һәм башка шәһәрләрдә мөселман зиратлары буенча китаплар бастырылды. Шул вакытта академияның мирасханәсендә галимнәр 20 гасырның уртасында яшәгән зур галимнәребез Калинин, Харун Юсупов, Булатовларның эпиграфик материалларга бай булган фондлары тупланган. Аларны һәм кыр өйрәнүләре нәтиҗәләрен халыкка җиткерү. Татарстанда да, аннан читтә дә татар халкының эпиграфик һәйкәлләрен кырда өйрәнү төп бурычларның берсе булып кала. Күренекле татар дин әһелләренең сүз сәнгате классикларының мирасын барлау һәм кабат бәяләүдә бүген ашыгыч адымнар ясауны сорый. Әлеге эшнең бер тармагы төсендә архивларда тикшеренү, элгәрге галимнәрнең фондларын өйрәнү һәм кабат бастыру, язма истәлекләр хакында мәгълүматларны активрак әйләнешкә кертү, моңа кагылышлы материалларны популярлаштыру аерылып чыга. Татар халкы тарихи мәдәни мирасын популярлаштыру. Без бүген нигездә шуның хакында сүз алып барсак та, без инде моны аерым бер проблема буларак аерып чыгарга кирәктер дип уйлыйбыз һәм аның бер ягына гына кагылырга телибез. Ул да булса, соңгы елларда алып барылган кыр тикшеренүләре Россия Федерациясының төрки телле халыклар яшәгән барлык төбәкләрендә диярлек алып барыла андый тикшеренүләр һәм алар татар халкының этник үзенчәлекләрен саклап калу дигән бүген инде телгә алынган Бөтендөнья татар конгрессы һәм Мәдәният министрлыгы белән бергәләп эшли торган дәүләт программасы кысаларында башкарыла. Ул безнең урта гасырлар төрки татар шәһәрлекләрен казу программасы. Өкүк, Искер, Кызылъяр Әстерхандагы, Касыйм, Урмаш Түбән Новгородтагы, Можар Ставрополь крае, Башанта Калмык Республикасы, Ашламадыре һәм башка шәһәрлекләрдә алып барылган казу эшләре татарларда шәһәрләр төзү культурасының чикләрен һәм гомумән татар-булгар цивилизациясе тарихына карашны үзгәртә. Минем бу урында әз генә вакытыгызны алып булса да бер-ике мисал гына китерәсем килә. Әйтик, Әстерхан шәһәрендә башланган казу эшләре борынгы Болгар шәһәре эзләрен алып чыга. Я булмаса Касыймда хан мәчете тирәсендә алып барылган казу эшләре шәһәрдәге иске бистәнең оешу еллары хакында мәгълүматларны төгәлләштерергә мөмкинлек бирде. Яки иң соңгы ачышлардан Хәзәр ханлыгының баш каласы дип фараз ителә торган Башанта татар-булгар мәдәнияте белән бәйләнештәге гаять зур территорияны биләп торган таш шәһәр калдыклары безнең бабаларыбызда шәһәр төзү культурасын 7нче гасыр башы яки урталарына кадәр киңәйтергә мөмкинлек бирә. Менә бу сан безнең инде Алманиядә, Германиядә 2 тапкыр уздырылган экспертиза нәтиҗәләре белән раслана. Һәм шулай итеп төркиләрнең утрак тормыш башлау вакытын, тарихын үзгәртә. Аны 2 гасырга алгарак күчереп куя. Мондый шәһәрлекләр гомумән татар
халкы барлыкка килүнең иң борынгы шаһитләре булып торалар. Шуңа күрә дә андый эзләнүләрне дәвам итү һәм борынгы Болгар үрнәгендә башка тарихи шәһәрлекләрне музейларга әйләндерү программалары эшләү мөһим. Беренче чиратта Биләр шәһәрлеген музейлыкка әйләндерү. Шулай ук Алабуга, Чистай, Тәтеш, Субар һәм башка шәһәрләрдә музейлаштыру программаларын булдыру яки аларны тулыландыру таләп ителә дип саныйбыз. Тарих белән бергә хәзерге көндә татар халкының Россия Федерациясендә яшәешен чагылдырган мәгълүматлар тупланмасы булдыру да әһәмиятле. Бу яктан 6 томлык татар энциклопедиясе проекты зур мөмкинлекләр ачты. Хәзер Фәннәр академиясендә татарлар тормышының төрле якларын, читтә яшәүче татарлар тормышының төрле якларын үз эченә алган күп кенә басмалар әзерләнә. Алар сезнең каршыгызда да экранда. Безнең фикеребезчә, Россия регионнарында яшәүче татарлар хакында мәгълүматлар туплау, аларны эшкәртү, даими тулыландырыла торган мәгълүмати база булдыру кирәк. Академик институтларда берничә буын галимнәр тырышлыгы белән тупланган этнографик һәм лексикографик материалларны, экспедицияларда тупланган байлыкны электронлаштыруда көн тәртибендә тора. Үз эшчәнлегебезне дөньяга таныту өчен Татарстанның тарихи мәдәни мирасы порталын булдыру мәсьәләсе дә актуаль. Әлбәттә, бу тәкъдимнәр бүген минем тарафтан яңгыраган тәкъдимнәр, алар платформаны әзерләүнең бер варианты, шушы документка кертелергә мөмкин фикер, идеялар. Сезнең фикерләрегезне тыңлап, бергәләп, аны иң мөһим проблемалар турында фикер алышу, аларны чишү юлларын билгеләү һәм шушы юнәлештә эшне оештыру өчен чын нигез платформа мәйданга әверелдерә алсак иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләр, менә бу проблеманы эшләүгә якын килү мөмкинлекләре, аның белән бәйле тәкъдим фикерләр, алар бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчелегендә, турыдан-туры җитәкчелегендә, тагын бер тапкыр әйткәнемчә, фәнни институтлар, фәнни җәмәгатьчелек, шулай ук Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы һәм Мәдәният министрлыгының турыдан-туры катнашы белән әзерләнде. Шулай да без нигездә сүз фән, мәдәният һәм мәгариф мәсьәләләренә багышланганын исәптә тотып, бу юнәлештә тагын 2 чыгыш планлаштырдык. Әгәр без башта аларны тыңлап, аннары инде сорауларны 3 чыгыштан соң гомуми җавап бирү өчен еш-тырсак, аннары чыгышларга күчәк ничек булыр? Калыр безнең әле 7нче атка кадәр вакытыбыз бар. Шулай итеп, мин сүзне Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрының урынбасары Илдар Ринатович Мөхәммәтовка бирәм. Татар халкы үз тарихи ватанында, илебезнең төрле төбәкләрендә сибелеп яши. Аның үз барлыгын сакларга барыннан да мәгариф системасы ярдәм итә. Ата-бабаларыбыздан мирас булып калган татар мәгарифен саклау, аны замана шартларына туры китереп үстерү бүгенге көндә глобальлашу чорында аеруча әһәмиятле. Милли мәгарифнең уңышлы үсеше күбесенчә 3 юнәлештә алып барылган эшкә бәйле. Алар слайдка чыгарылган. Беренчедән, бу федераль үзәк белән милли мәгарифне үстерүнең норматив хукукый базасын камилләштерү буенча конструктив хезмәттәшлек. Республика һәм муниципалитет дәрәҗәләрендә милли мәгариф үсеше өчен кирәкле идарә оештыру, уку-укыту һәм методик шартлар тудыру, кадрлар булдыру. Өченчедән, милли мәгариф оешмаларының нәтиҗәле эшләве. Барлык белем бирү оешмаларында милли региональ эшчәнлекне тормышка ашыру. Федераль үзәк белән соңгы елларда тыгыз эш алып барыла, барлык сорауларда булмаса да күп проектларда без теләктәшлек табабыз. Әйтик, федераль дәүләт белем бирү стандартларына кагылышлы искәрмәләребез исәпкә алынды. Туган тел һәм туган әдәбият стандартларда аерым предмет өлкәсе итеп күрсәтелде. Бу исә әлеге предметларны мәҗбүри рәвештә барлык укыту планнарына кертергә мөмкинлек ача. Безнең тәкъдимнәрне исәпкә алып, үрнәк төп белем бирү программалары формалаштырылды. Мәктәпләр шуларга нигезләнеп үз программаларын төзи. Татар теле һәм әдәбияты буенча эш программалары яңартылып, федераль укыту методик берләшмәдә каралып, федераль реестрга керде. 64 татар теле һәм әдәбияты дәреслеге федераль исемлектә урын алды. Тагын 49-нның уңай лицензиясе бар. Федераль министрлыкка тагын 2 тәкъдим белән чыктык без.
Birinchisi, Россия Federatsiyasining Ma'arif һәм фән министрлыгы каршында Milliy Ma'arif Советы булдыру. Икенчесе, заманында СССРның педагогия фәннәре академиясе каршында эшләгән Milliy мәктәпләр институтын яңадан торгызу. Хәзерге вакытта федераль дәрәҗәдә фәнни методик эшчәнлекне координацияләү Совет чорындагыча алып барылмый. Һәркем үзенчә дәреслек төзи, кадрлар әзерли, Milliy Ma'arif проблематикасы белән шөгыльләнүче галимнәр һәм практиклар һөнәри яктан аралашмыйлар. Milliy Ma'arif өлкәсендә системалы эшчәнлек башкару өчен былтыр Татарстан Республикасында 30 елга кадәр Milliy Ma'arif үсеше концепция кабул ителде. Аның 16-20 елларга үтәлеш планы расланды. Milliy Ma'arifni үстерү муниципаль хакимият ярдәменнән башка мөмкин түгел. Шуңа күрә ел башында без район башлыклары катнашында әңгәмә уздырдык. Агымдагы эшләрнең турышын, проблемалы мәсьәләләрне карап чыктык, эшнең өстенлекле юнәлешләрен билгеләдек. Шушы әңгәмәләр нәтиҗәсендә барлык муниципаль берәмлекләрдә башкарма комитетлар дәрәҗәсендә 20 елга кадәр Milliy Ma'arifni үстерү планнары һәм туган телдә белем һәм тәрбия бирүче белем бирү оешмаларының шартларын үстерү буенча юл карталары расланды. Югарыда телгә алынган концепциянең эчтәлегенә тирән киреп китмичә, татар мәгарифе өчен бүгенге көндә әһәмиятле булган кайбер юнәлешләргә тукталасым килә. Алар 6. Беренчедән, туган телебезне, милли барлыгыбызны балаларыбызга бишектән үк гаиләдә бирергә тырышу. Гасырлар буе формалашкан халык педагогикасы мөмкинлекләрен киң файдалану. Мәгариф министрлыгы турыдан-туры гаилә тәрбиясенә йогынты ясый алмаса да, гел әтиәннәргә ярдәмгә килә алмый дип әйтеп булмый. Бүгенге көндә без туган телгә нигезләнеп балаларга тәрбия бирү буенча методик әсбаблар әзерләү, дидактик материаллар булдыру, мобиль кушымталар, электрон ресурслар чыгару, милли уенчыклар эшләү юнәлешендә эш алып барабыз. Тел мөхите тудыруда иң зур проектларның берсе балаларыбызга татар телендә канал ачу. Бүгенге көндә президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов кушу буенча концепциясе эшләнә. Балаларыбызның русча каналлар карый-карый телне никадәр тиз үзләштерә алары таң калдыра. Татар авылларында, татар гаиләләрендә дә балалар туган телләренә караганда рус телен тизрәк үзләштерәләр. Иң әһәмиятлесе бу каналның рус телендәге тиңдәшләреннән калышмау. Икенчедән, туган телдә белем алуның үзлексез чылбырын булдыру. Ул балалар бакчаларыннан башлап, югары уку йортына кадәр барып җитәргә тиеш. Балалар бакчалары һәм мәктәп дәрәҗәсенә милли белем йортларыбызның, оешмаларыбызның абруен арттыру, исемнәренә туры килергән эшләүләре торса, уртак һөнәри һәм югары уку йортларында максат татар төркемнәре ачу, татар телен сыйфатлы укытуга ирешү. Республикада 824 татар балалар бакчасы эшли. Бу гомуми санның 40%. Моннан тыш 610 мәктәпкәчә белем бирү оешмасында аерым татар төркемнәре бар. Татар төркемнәрендә барлыгы 65 мең татар баласы тәрбияләнә. Регионнарга килгәндә, бүгенге көндә төбәкләрдә 187 мәктәпкәчә белем бирү оешмасында белем һәм тәрбия бирү процессы татар телендә оештырылган. Моннан тыш 10 төбәктә 92 балалар бакчасында татар төркемнәре эшләп килә. Балалар бакчаларында туган телдә тәрбия бирү иң табигый күренеш һәм моңа беренче нәүбәттә игътибар итү сорала. Бу мәсьәлә безнең министрлыкның һәрвакыт күз уңында турды. Агымдагы уку елында министрлык тарафыннан урыннарга чыгып, Казан, беренче җиратта, Яшчалы шәһәрләренең мәктәпкәчә белем бирү оешмалары тикшерелеп өйрәнелде. Алар алдында конкрет максат бурычлар куелды. Бүгенге көндә балалар бакчалары өчен уку әсбаплары булдырылды. Республиканың барлык балалар бакчаларында барлык балаларда дәүләт телләрен заманча эшләнгән укыту методик комплектлар буенча бик кызыксынып өйрәнәләр. Кызыклы уен ысуллары кулланып, гади программалар, катлаулы булмаган тел материалы, күрсәтмәлелек файдаланып эшли башлау нәтиҗәсендә балаларның телне җиңел өйрәнә алуын күрдек. Мондый укыту методик комплектлар белән республиканың барлык балалар бакчалары тәэмин ителгән. 16-17 уку елында республикабызда 742 татар мәктәбе эшләп килә. Моннан тыш рус мәктәпләрендә 806 татар сыйныфы ачылган. Татар балаларының туган телдә белем алу күрсәткече 43%. Бүгенге көндә татарлар күпләп яшәгән Россия Федерациясының 2 төбәгендә 88 татар мәктәбе, 26 төбәктә 1000-нән артык этномәдәни компонентлы мәктәп эшли. 6 төбәкнең 47 мәктәбендә укучылар өчен факультатив дәресләр алып барыла. 22 төбәкнең якшәм мәктәпләрендә укучыларга ана телен өйрәнергә мөмкинлек тудырылган. Милли мәктәбебезнең сыйфатын арттыру эше иң элек база мәктәпләреннән башланып китте. Һәр районда көчле милли мәгариф үзәге, үрнәк мәктәп эшләп килсә, калган мәктәпләрендә тәртипкә китерү эше җиңелрәк булачак. Бүгенге көндә андый мәктәпләрнең саны 72.
Алар белән планлы эш алып баралар. Агымдагы елда барлык база мәктәпләренең эшчәнлеге махсус чыгып өйрәнелде. Алар алдында конкрет бурычлар куелды. Татар мәктәпләре статусына туры килмәгән унлап белем оешмасының җитәкчеләре алышынды. Шулай беренче тапкыр мәктәпләр өчен Татарстан Республикасы мәктәпләрендә дәүләт телләрендә иң яхшы укыту практикасы гранты тормышка ашырылды. Республиканың 10 мәктәбе җиңеп чыкты һәм 1 миллион сум күләмендә премиягә лаек булды. Әлеге грантның иң яхшы билингваль балалар бакчасы дигән аналогы инде 5 ел үткәрелә һәм үзенең нәтиҗәлеген күрсәтте. Моннан тыш, агымдагы елда республикабызда татар телендә эшләүче предмет укытучылары өчен «Оста мөгаллим» исемле грант гамәлгә куелды. Урта һөнәри белем бирү системасында республика көллиятләрендә татар төркемнәрен ачу максатын куйдып, аның ел картасы эшләнде. Дөрес, Моңарчыда татар районнарында татарча укыту практикасы бар иде, ләкин ул системалык үзәкчелек астында булмады. Быел уку елы башында 9 оешмада, 20 елга кадәр барлыгы 18 уку йортында мондый төркемнәр ачылачак. Аларда укыту барышын сыйфатлы оештыру өчен кирәкле кадрлар әзерлеге, укыту материаллары булдыру өстендә эш алып барыла. Татар телендә укыту өчен кирәкле әсбаплар исемлеге әзерләнеп, алар я тәрҗемә ителәчәк, я яңадан язылачак. Югары уку йортларында да шундый ук эш башкару күздә тотыла. Өченче максат, өченче өстенлекле юнәлеш төзүчеләр. Ул милли мәгариф өчен кадрлар әзерләү. Республикабызда татар телендә белем бирүче мәктәпләр өчен педагогик кадрларны әзерләүнең иң әһәмиятле ресурсы булып, Арча һәм Минзәле педагогик көллиятләре базасында ачылган ресурс үзәкләр тора. Аларда мәктәпкәчә белем һәм башлангыч белем белгечләре буенча милли педагогик кадрлар әзерләнә. Биредә милли педагогик кадрларны әзерләү өчен махсус мөхит конкурс нигезендә сайлап алуга нигезләнгән махсус педагогик гимназия сыйныфлары булдырылган. Әлеге ресурс үзәкләре шелтәре белем бирү программалары Казан Федераль университеты һәм Яршавы педагогик университеты программалары белән дә тәңгәлләштерелгән. Министрлык тарафыннан югары уку йортлары алдында кадрлар әзерләү программаларын камилләштерү бурычы узган елдан ук куелган иде. Моннан тыш, телләр программасы кысаларында 2 белгечлек буенча Казан Федераль университеты һәм Яршавы дәүләт педагогик университетында төркемнәр тупланды. Шавында 67 бала, Казанда 25. Бу милли мәктәпләр өчен. Татар теле һәм башлангыч, татар теле һәм балалар бакчасы тәрбиячесе белгечлекләре буенча шундый төркемнәр безгә башлангычта һәм балалар бакчасында әзерлекле белгечләр әзерләргә мөмкинлек бирәчәк. Шулай ук яшь белгечләрне педагогик юнәлешкә тарту максатыннан узган уку елында Казан Федераль университетына, аның филиалы Аларга институтына, Яршавы дәүләт педагогик университетына 182 студент кабул ителде. Бу максатчан рәвештә. Алар математика, физика, информатика, химия фәннәре буенча укыйлар. Бу студентларның 42-се 2 телле кадрлар булып әзерләнәчәк. Ягъни милли мәктәпләрдә укытырга мөмкин. 4-дән татар теле һәм әдәбиятын укытуны камилләштерү. Татар телен өйрәнүгә аерым игътибар итәбез. Бу президентыбыз Рустам Нургали улы Миңнеханов фикерләмәсе нигезендә дә эшләнә. Мәгариф һәм фән министрлыгы Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе, Казан Федераль университеты галимнәре белән берлектә татар теле һәм әдәбиятын белем оешмаларында укыту концепциясын әзерләде. Аны эшләүдә киң җәмәгатьчелек катнашты, күп мәртәбәләр фикер алышу булды. Әлеге документ безгә алга таба үсеш кыйбласы булып тора. Бу эшенә укыту барышын оештыруның барлык юнәлешләрен ала. Кайберләрен слайдларда күрәсез. Яңа буын татар теле дәреслекләрен булдырышы инде башланып та китте. Мәгарифне үстерү институты каршында проект офисы оештырылды, авторлар коллективы тупланды. Нигез итеп чит илдә эшләгән инглиз теле дәресләренең модели алынды. Башлангыч сыйныфлар өчен әзерләнә торган сәлам дәреслеге шундый форматта языла. Яңа уен структурасында дәреслек, укытучы китабы, эш дәфтәре, дидактик материаллар, электрон кушымта, махсус сайт бар. Сайтта бар нәрсә электрон форматта урнаштырыла, уен җырлар урын ала. Моннан тыш укытучылар өчен кыска видео форматта методик ярдәмлекләр эшләнә, семинарлар уздырыла. Узган ел бу дәреслек Казан мәктәпләрендә апробация узды. 1 сентябрьдән Казан мәктәпләрендә һәм башка шәһәрләрдә дә кулланыла башлады. Шушы үрнәктә без алга таба да дәреслекләрне яңартуны планда тотабыз. Монда инде җәмәгать хөрмәтле милләттәшләр, максат телебезне грамматик структурага бәйләп түгел, аралашу теле буларак өйрәтүне максат итеп кую. Безнең өчен укытучыларның белемнәрен күтәрү курслары да әһәмиятле. Соңгы елларда аларның эчтәлеге яңарды. Бүген күтәрелә торган актуаль сораулар курсларга чыгарыла башлады. Узган ел татар теле укытучылары өчен яңа 11 шушындый программа профессиональ иҗтимагый экспертиза аша узып, республика реестрына кирде.
һәм аларның өстендә аларның сыйфаты кабатта алга каралачак, камилләштереләчәк. Республикада югары потенциалга ия булган татар теле һәм әдәбияты укытучыларын методик сертификацияләү проекты да гамәлгә ашырыла. Әлеге проект татар телен чит тел буларак укыту буенча республика тьюторларын әзерләүне күз алдында тота. Максат укытучыларны ел дәвамында нәтиҗәле тел өйрәтү методикалары белән таныштыру. Әлеге эшнең нәтиҗәсе буларак укытучыларда балаларның яшен исәпкә алып, татар телен чит тел буларак укыту методикасы буенча профессиональ компетенцияләрен формалаштыру. Һәм алга таба бу проект тагын да киңрәк җәелдереләчәк. Әлегә без шәһәр укытучыларыннан башладык. Агымдагы елда татар теле укытучылары өчен беренче мәртәбә махсус бәйге иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы Бөтен Россия бәйгесе узды. Монда регионнардан да укытучылар бик теләп катнаштылар. Быелга без үзебезгә татар теле һәм әдәбияты укытучыларының халыкара ассоциациясын коруны максат итеп куябыз. Әлеге оешма татар теле һәм әдәбияты укытуның актуаль мәсьәләләре хакында фикер алышу өчен яхшы җирлек булачак. Ассоциациянең төп чарасы буларак ел саен үткәрелә торган Республика Россия төбәкләре һәм чит ил татар теле һәм әдәбияты укытучылары форум булырга тиеш. Аны быел беренче мәртәбә узган Эдураш форумы кысаларында үткәрүебез килә. Бишенчедән, татар теле буенча класстан тыш чаралар системасын баету, телебезгә мәхәббәт кызыксыну уяту. Хөрмәтле коллегалар, ризалашасыздыр, телне бары дәрестә генә өйрәнеп булмый. Республикада дәүләт һәм туган телләрне үстерү һәм аларны өйрәнүгә кызыксыну тудыру буенча фәнни тикшерүне, мәдәни танып белү чаралары комплексы формалашкан. Быелгы уку елында 5нче мәртәбә татар теленең халыкара олимпиада үткәрелде. Апрель аенда узган төп этапка 13 чит илдән һәм Россия Федерация 25 субъектыннан 511 егет һәм кыз катнашты. Гран-прига Саба кызы Юсупова Лизилә һәм Япониядән Мидзуки Накамура лаек булдылар. 4нче ел рәттән Илһам яшь язучылар Бөтен Россия бәйгесе үткәрелә килә. Максатыбыз яңа буын язучылар тәрбияләү. Быел да төрле төбәкләрдән біз 3000-нан артык эш алдык. Шунысы куанычлы. Әлеге бәйгедә Россия Федерациясының 10 төбәгендә яшәүче яшь әдипләрне күрергә мөмкинлек булды. Монда инде төп максат Татарстаннан гына түгел, Җәлилләр, Ибраһимовлар, Токташлар кебек чит төбәкләрдән дә әдипләр, язучылар чыгару. Ел саен Минск тарафыннан республика һәм Россия төбәкләре балалары өчен татар телен тирәнтен өйрәнү максатыннан оештырылган махсус профильле лагерь сменалары популярлаша бара. Быел 10 профильле тел сменасында, тел аланында 26 регионнан һәм 4 чит илдән 2400 укучы катнашты. 6нчы юнәлеш чит регионнардагы татар теле укучыларына мәктәпләргә методик булышлык күрсәтү. Татар мәгарифен һәм мәгърифәтен саклауда ярдәм күрсәтү, үзара хезмәттәшлекне тагы да ныгыту максатыннан 16нчы елда Мария Эл, Мордовия республикаларында, Пенза һәм Оренбург өлкәләрендә татар мәгарифе көннәре үткәрелде. Быелгы уку елында татар мәгарифе көннәрен чит илләрдә һәм шулай Россия төбәкләрендә, Самар һәм Курган өлкәләрендә үткәрергә планлаштырабыз. Россия субъектларындагы татар теле укучыларына методик ярдәм күрсәтү максатыннан имзаланган килешүләр кысаларында Россия төбәкләре белән Татарстан районнары арасында алып барылган хезмәттәшлек тә безнең өчен әһәмиятле. 4 елга бер тапкыр татар теле укучылары съезды үткәрелә. Әле менә 6 августтан семинарга чакырабыз без татар теле укучыларын, татар мәктәпләре директорларын регионнарда. Каюм Насирия институтының Казахстан, Мәскәү, Екатеринбург, Санкт-Петербург, Уфа, Пензадагы татар мәгариф мәдәният үзәкләре читләренә методик ярдәм оештырыла һәм күрсәтелә. Агымдагы елның июнь айларында мәгарифне үстерү институтында татар теле укытучылары, татар мәктәп директорлары белемнәрен күтәрү курслары уздылар. Бу регионнардагы укучыларда әйтәм мин. Әлеге курсларда 13 төбәктән килгән 37 татар теле укучысы һәм 13 мәктәп директоры катнашты. 13нче елдан ана теле онлайн мәктәбе эшләп килә. Сез аны һәрберегез беләсез, ләкин кызганыча каршы актив катнашу әлегә юк. Мин инде кабат форсаттан файдаланып мөрәҗәгать итәм. Бу мәктәпнең мөмкинлекләрен киңрәк файдалансагыз инде. Хөрмәтле милләттәшләр, үз чыгышымны тәмамлап шуны әйтәсем килә. Милли мәгарифне уңышлы үстерү өчен бары тик мәгариф министрлыгының тырышлыгына җитәрлек түгел. Балалар дәүләт һәм туган телләрен гамәлдә куллануын мәктәптән тыш үз тормышларында да күрергә тиеш. Тел мөхите бик әһәмиятле. Шуңа күрә без барлык дәүләт структураларының, иҗтимагый оешмаларның, җәмәгатьчелекнең дә милли мәгариф эшендә катнашуына өметләнәбез. Бердәм тырышлыгыбыз нәтиҗәсендә генә барлык планнарны, эшләрне уңышлы башкарып чыгарга мөмкин. Игътибарыгызга бик зур рәхмәт. Сүз Татарстан Республикасы Мәдәният министрының урынбасары Шәрипова Гүзәл Азат кызына бирелә. Рәхим итегез.
Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, дуслар. Татар милли мәдәниятен саклау, үстерү һәм дөньяга таныту Татарстан Республикасының мәдәният өлкәсендәге иң өстенлекле бурычы. Әлеге мәсьәләләрне без Татарстан министрлыклар, фәнни һәм иҗади профессиональ берләшмәләр, Бөтен дөнья татар конгрессы, татарларның федераль милли мәдәни автономияләре, иҗтимагый оешмалары белән берлектә хәл итәбез. Бүгенге көндә республикадан читтә яшәүче татар җәмәгатьчелеге милли проектларны хәл итүдә югары активлык, әзерлек күрсәтә. Бу күркәм нәтиҗәдә республикабыз тарафыннан күрсәтелә торган ярдәмнең дә зур өлеше бар. Ел саен 4 дәүләт программасы мәдәни, мәгариф, фәнни тикшеренү һәм методик характerdагы 300-дән артык чараны тормышка ашыруга юнәлдерелә. 2014 елда Болгар музей тыюлыгының ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы исемлегенә кертү бөтен татар халкы өчен тарихи вакыйга булды. Изге Болгар җыены ел саен 40 меңләп кеше җыя. Быел беренче ярты елда гына да Болгарга 200 меңгә якын кеше килгән. Танылган татар галимнәре, язучылары һәм мәгърифәтчеләре яшәгән биналарны саклап калу буенча да зур эш башкарыла. Шәйхетдин Мәрҗәнинең 200 еллыгына ул яшәгән йортны, Татарстанның Арча районы Ташкишу авылындагы 19 гасырда салынган мәчетне реконструкцияләү эшләре бара. Мәрҗәнигә һәйкәл төзү эшләре тәмамланып килә. Татар әдәбияты классигы Шәриф Камал яшәгән йорт, 19 гасыр ахырында төзелгән Шамил йорты ремонтлана. Анда урнашкан Габдулла Тукай музее экспозицияләре яңартыла. Арча районының Яңа Кырлай авылында Габдулла Тукай әкиятләре буенча скульптур композицияләр ремонтланды һәм яңартылды. Кушлавыч авылында Тукаевлар гаиләсенең музее территориясе төзекләндерелде. Шулай ук Яңа Кырлай авылында Габдулла Тукай дәүләт әдәби мемориаль комплексы бинасына да реконструкция ясалды. Быел Габдулла Тукай энциклопедия дигән монументаль фәнни хезмәт дөнья күрде. Шагыйрьгә багышланган мондый тулы басма моңарчы юк иде әле. Татар халкының бөек улларының истәлеген мәңгеләштерү максаты белән татар җәмәгатьчелегенең актив катнашында 2012 елда Истанбулда, 2013 елда Әстерханда, 2016 елда Семейда Габдулла Тукайга һәйкәлләр куелды. Санкт-Петербург белән Мәскәүне дә Тукай белән Җәлил һәйкәлләре бизи. Чиләбе һәм Усть-Каменогорск шәһәрләрендә дә Муса Җәлилгә һәйкәлләр урнаштырылган. Көньяк-Сахалин шәһәрендә Тукай һәйкәлен урнаштыру эшләре бара. Былтыр Түбән Новгород өлкәсендә Татарстанның халык артистлары Рәшит Бакаров белән Хайдар Бигичевкада сыннар куелды. Казанның Истанбул скверында танылган татар һәм төрек эшлеклесе Садый Максудига һәйкәл ачылды. Күптән түгел генә Беларусь Республикасының Дубровна шәһәрендә Фәрит Яруллин исемен йөртә торган балалар сәнгать мәктәбе территориясендә композиторга һәйкәл ачу тантанасы узды. Тиздән Казанда композитор Рөстәм Яхин һәм шагыйрь Хади Такташка һәйкәлләр ачылачак. Соңгы 50 елларда бөтен дөньяда халыкларның рухи, матди булмаган мәдәни мирасына да зур игътибар бирелә. Быел Татарстан президенты указы белән матди булмаган мәдәни мирас турындагы закон кабул ителде. Ул киләсе елдан гамәлгә керәчәк. Аның ярдәмендә халкыбызның музыка уен коралларын ясау лабораториялары, милли ашларыбызны әзерләү, гриф гадәтләребез, йолаларыбызны яшь буынга аңлатуда системалы эш башланыр дип өметләнәбез. Әлбәттә, халыкның үз мирасы үзенә кирәк булмаса, аны кануннар белән генә саклап булмый. Без бу эштә бергәләп катнашырга тиеш. Һәр өлкәдә яшәүче татарларның шул төбәктә формалашып, алар белән бергә яшәүче күрше халыкларга яраклаштырылган мәдәни байлыгы бар. Без аларның һәммәсен мәдәни шедевр буларак кабул итәргә, сакланырга, сакларга иренсәк кенә үз мәдәниятен кадерен белүче милләт буларак таныла алырбыз. Моңа милли бәйрәмебез Сабан туен үрнәк итеп китерергә була. Быел барлыгы
336, шул исәптән Россия Федерациясының 58 төбәгендә 266 бәйрәм, 32 якын һәм ерак чит илдә 80 сабантуй узды. Әлеге бәйрәм Мальта, Испания һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә быел беренче тапкыр үтте. Ел сайын сабантуйларда 2 миллионга якын кеше катнаша. Татарстаннан 1000 профессиональ артист җибәрелә. Моннан тыш, республика ел сайын 70 кешене Казанга җыеп, әлеге бәйрәмне оештыру нигезләрен өйрәтә. Бу традицияның асылын бозмау максатында эшләнә. Республиканың фәнни үзәкләре методик ярдәме белән оештырыла торган татар моңы, татар җыры, түгәрәк уен, Идел-Йорт фестивальләре, татар кызы матурлык һәм талант конкурсы, татар халык гәрәкләрен саклап калуга йөз тота. Татар халкының мирасын саклау дигәндә, без еш кына төрле фестивальләр, ярыш бәйге темалары кысасында гына фикер йөртәбез. Ныклап уйлаганда, халыкның мәдәни мирасын саклау ул бик күп белгечләрнең берләшеп, үз юнәлешләрендә төрле гамәлләр башкаруы. Әлбәттә, глобальләшү процесслары бик тиз барган заманда этнография һәм фольклористика өлкәсе белгечләренә ихтыяҗ артты. Этник туризмны үстерүдә татар этнографиясе белгечләренең, фольклорчыларының санын арттыруын таләп итә. Мәгълүм булганча, әлеге белгечләр бүгенге көндә Казан Федераль университеты институтларында әзерләнә. Ләкин әлеге югары уку йортларында татар мәдәниятен өйрәнү җитеп бетми. Әйтик, татар этнографиясе гомум этнография кысаларында каралып кына үтелә. Фольклорчылар саны да бик аз. Халкыбызның мирасы төрле яклап өйрәнелде дип күкрәк кагарлык нәтиҗәләребез юк. Әлеге сорауларга җавап буларак, бәлки КФУның аерым институтларында, магистрлар әзерләү программаларына өстәмә юнәлешләр ачырга кирәктер. Татар фольклорчылары, этнографлары Татарстан өчен генә түгел, алар башка төбәкләрдә дә кирәк. Татарлар гомер-гомергә укымышлы, мәгърифәтле халык булган. Күренекле мәгърифәтче Карл Фуксның 1844 елда язган сүзләре әле дә горурлык хисләре уята. Всякому заезжему, без сомнения, странно покажется найти в казанских татарах, говоря вообще, народ более образованный, нежели некоторые даже европейские. Татарин, не умеющий читать и писать, презирается своими земляками и не пользуется уважением других. Посему всякий отец старается как можно ранее записать детей своих в училище, где бы они выучились читать и писать и узнали бы начало своей религии. Республиканың китапханәләр шелтәре Россиядә иң зурлардан. Китапханәләрнең бай фондларын цифрлаштыру эшләре бара. Дөньяның төрле почмагында көн күрүче ватандашлар Татарстан Республикасының милли электрон китапханәсендә Китап Татар.ру сайтында урнаштырылган 5000-нән артык китапны үз компьютерында укый ала. Моннан тыш, ел сайын Татарстаннан читкә 180,000-нән артык китап җибәрелә. Татар әдәбияты үсешенә Татарстан Республикасы Язучылар берлеге дә үз өлешен кертә. Иң яхшы шигырь, хикая һәм пьеса язучыларны ачыклау йөзеннән үткәрелә торган Илһам конкурсы талантлы балаларга әдәби сәләтләрен үстерергә мөмкинлек бирә. Быел Туфан Миннуллин исемендәге 1-нче Бөтен Россия драматурглар семинары үтте. Яңа татар пьесасы премиясенә бәйге уздырыла. Быел Мәскәүдә Кызыл мәйданда Россия халыклары милли әдәбияты антологиясе тәкъдим ителде. Анда республикабыз данын яшь шагыйрь Рүзәл Мөхәммәтшин, шулай Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов яклады. Татарстан язучылары һәм шагыйрьләре илнең башка төбәкләрендәге әдипләр белән актив хезмәттәшлек итә. Уртак форумнар, конференция, иҗади очрашулар үткәрә. Июль айында андый очрашулар Астанада узды. Берничә көн элек хезмәттәшләребез Кыргызстаннан кайтты. Иҗади берлекләрнең эшчәнлеге турында сөйләгәндә Татарстан композиторлар берлеге проектларын да әйтеп узарга кирәк. Испания, Монако, Колумбия, Греция, Германиянең абруйлы концерт залларында
Татарстан композиторларының яңа музыкасы. Татар музыкасы энҗеләре симфоник концертлары. 2013 елда Татарстан композиторлары балаларга проекты гамәлгә ашырыла башлады. Аның концертлары Татарстан президенты ярдәме белән Пермь, Ижау, Краснодар һәм башка шәһәрләрдә үтте. Татарстанда эшләп килүче 15 дәүләт театрының 12-се иҗади эшчәнлекләрен татар телендә алып бара. Репертуарларының нигезен татар классик драматургия үрнәкләре, бүгенге көн татар әдәбияты әсәрләре тәшкил итә. 2016 елда театрлар 2500-дән артык спектакль тәкъдим иткән, 500 меңләп тамашачыга хезмәт күрсәтелгән. Татар әдәбияты һәм сәнгате казанышларын таратуда Нәүрүз халыкара төрки халыклар театр фестивале, Карим Тинчурин исемендәге халыкара милли драматургия театр фестивале дә зур роль уйный. Профессиональ театр коллективлары белән бер рәттән 136 үзешчән татар театр коллективы да эшләп килә. Татарстан татар телендәге гаҗәеп бай кино фондына ия. Күп кенә милли фильмнарны Татар кино сайтында һәм Татар илле социаль челтәрендә карап була. Ел сайын дәүләт заказы буенча 2 дәүләт телендә унлап яңа фильм төшерелә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановның чит илләргә сәфәре кысаларында 2016 елда Чехия, Венгрия, Монголия, Төркмәнстан һәм Франциядә Татарстан Республикасы сәнгать осталары концертлары оештырылды. Быел Астана, Әстерхан, Пенза өлкәләрендә концертлар узды. Хәзер Мәскәү, Измир, Денизли шәһәрләрендә шундый концертлар оештыруга әзерлек бара. Татарстанның читтәге эшчәнлеге 98 хөкүмәт-ара килешү нигезендә тормышка ашырыла. Аларда милли-мәдәни оешмаларга булышу буенча аерым пунктлар да бар. Татар иҗтимагый оешмаларының күп кенә проектлары Татарстан Республикасы президенты Миңнеханов бүлеп бирә торган грант ярдәмендә тормышка ашырыла. 6 ел эчендә 30 миллион сумлык 157 милли проект тормышка ашырылган. Быел грантны 30 татар иҗтимагый оешмасы алды. Акчалар туристлык маршрутлары булдыру, театр төркеме, вокал һәм хореография ансамбле оештыру, костюмнар тегү, татар мәдәниятен танытуга багышланган чаралар үткәрүгә тотыла. Хөрмәтле милләттәшләр, Татарстан президенты карары белән татар халкының милли үзенчәлеген саклап калу дәүләт программасы 2019 елга кадәр озайтылды. Татар телен һәм мәдәниятен саклау һәм популярлаштыру, татар музыкасы һәм әдәбиятын халыкка таныту, халкыбыз мирасын өйрәнү, милли костюм, милли аш-су традицияләрен саклау һәм үстерү бу мәсьәләләрнең һәр кайсы актуаль һәм ватандашларыбыз арасында аларга ихтыяҗ зур булачак. 3 елда әлеге максатларга 85 миллион сумнан артык акча тотылган һәм бу эш дәвам итәчәк. Сәнгатьне аңламаган тормышны да аңламас дигән әйтем бар. Киләчәк буыннарның да туган телебезне, гөреф-гадәтләребезне белүе, мәдәниятебез, тарихыбыз белән горурлануы безнең бүгенге эшләребезнең нәтиҗәләреннән тора. Киләчәктә дә без сезнең белән бергә ватандашларыбызның рухи ихтыяҗларын канәгатьләндерүгә мөмкин кадәр күбрәк шартлар тудыруны үз бурычыбыз дип әйтеп күрәбез. Сезгә уңышлы, нәтиҗәле эшләр телим. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Газизов Радик Рафкатуллына Самара шәһәренең яктылык мәктәбе директорына бирәм. Самара шәһәрендә менә инде 20 ел яктылык исемле татар мәктәбе уңышлы эшләп килә. 390 укучыга гына каралган булса да, бу уку елында мәктәптә 472 бала белем алды. 1 сентябрьдән 510 бала укыячак. Ел сайын 2-1 сыйныф тупласак, быел исә 1 сыйныфка 76 бала киләчәк. Безнең мәктәптә укырга теләүчеләр күп, тик урын җитмәү сәбәпле без аларның барысын да кабул итә алмыйбыз. Яктылыкта укыр өчен балалар ни өчен чират тораларсы? Бездә тәртип яхшы, чөнки тәрбия эшләре татар халык гөреф-гадәтләренә нигезләнгән.
Мәктәптә укытуның сыйфаты да югары дәрәҗәдә. Әлбәттә, һәр ата-ана үз баласының сыйфатлы белем алуын тели. Яктылык Русиянең иң яхшы 100 мәктәп исемлегенә керде. Бердәм дәүләт имтиханнары буенча без алдынгылар исемлегендә. 100 балл җыючы укучыларыбыз да бар. Татар телен өйрәнү башка фәннәрне үзләштерүгә һич тә кыенлыклар тудырмый. Әйтик, безнең татар теле укытучысы Фәния Гиләҗеваның укучылары даими рәвештә татар теле буенча өлкә, регионара һәм халыкара олимпиадаларда җиңеп чыгалар. Белем буенча Фәния ханым татар һәм урыс телләрен укытырга хаклы укытучы. Шуңа күрә соңгы берничә елда без аңарга урыс телен укытуны да йөкләдек. Һәм бу практика безгә дә көтелмәгән гаҗәпләнерлек уңышлы нәтиҗәләр китерде. Мәсәлән, былтыр 11-нче сыйныф укучылары рус теленнән 100, 98, 96, 93 балл җыйдылар. Гомумән, бөтен сыйныфның урыс теле буенча бердәм дәүләт имтиханнарыннан уртача күрсәткече шәһәр һәм өлкә күрсәткечләреннән югарырак булды. Урыс теленнән 100 балл җыючы укучыбыз Регина Газизова башка фәннәрдән дә имтиханнарны уңышлы тапшырып, Самарның дәрәҗәле саналган икътисади университетына бюджет нигезендә кабул ителү исемлегендә беренче иде. Ул Россия Федерациясе хөкүмәте каршындагы финанс университетына укырга керергә булды. Шуны билгеләп үтәсем килә, быел да урыс теле буенча бердәм дәүләт имтиханнарының күрсәткече шәһәр һәм өлкә күрсәткечләреннән югарырак. Бу укучыларга да шул ук татар һәм урыс теле укытучысы белем бирде. Бу мисал белән шуны әйтергә теләдем. Татар теле, урыс телен һәм башка фәннәрне үзләштерүгә комачауламый, киресенчә ярдәм итә. 2014 елда безнең мәктәпкә килгән Татарстанның мәгариф һәм фән министры Энгель Фаттахов та яктылыкта әдәби татар телен укыталар дигән нәтиҗәгә килде. Безнең мәктәпнең татар теле укытучылары Татарстанның югары уку йортларын тәмамлаган кешеләр. Шулай бөтен фәннәрне дә математика, физика, физкультура булсынмы, татар телле укытучылар укыта. Безнең тәҗрибә шуны күрсәтә. Татар телен үзләштерү баланың гыйльми офыгын киңәйтә. Сүз уңаеннан Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгына рәхмәт белдерәсем килә, чөнки ул мәктәбебезне татар теле дәреслекләре белән бушлай тәэмин итеп тора. Яктылык мәктәбе укучылары каникуллар вакытында Татарстанда һәм үзебез оештырган татар телле лагерьларда катнашалар. Яктылык укучыларыннан торган төркемгә без шәһәрнең һәм өлкәбезнең башка мәктәпләреннән дә татар балаларын туплыйбыз. Мәсәлән, быел мондый төркемнәрдә барлыгы 447 укучы җыелды. Шуларның 132-се башка мәктәпләрдән иде. Без моны яктылык мәктәбе укучыларының саны җитмәгәнлектән түгел, башка мәктәпләрдә белем алучы татар балаларына ярдәм итү йөзеннән башкарабыз. Казанның сәләт оешмасы белән дә без уңышлы хезмәттәшлек итәбез. Мәсәлән, быел яктылык мәктәбе нигезендә тупланган Сәләт Самар клубы беренче урын яулады. Аның президенты Сабир Галимуллин быел Казан федераль университетына укырга керде. Бүгенге көндә яктылык Аллага шөкер уңышларга казанып яши. Тик әлбәттә проблемалар да юк түгел. Алда әйткәнемчә, безгә укырга теләүчеләрнең саны бик күп. Әмма аларның барысын да кабул итәр өчен безнең урын җитми. Мәктәбебез янындагы 2 катлы бер иске бинаны безгә бирү турында шәһәребезнең башлыгы карарында бар. Шул бинаны мәктәп итәр өчен өлкәбезнең мөфтие Талип хәзрәт, татар оешмалары җитәкчеләре зур көч куялар. Татарстанның җитәкчеләре дә яктылык мәктәбенә югары бәя биреп, безне игътибарларыннан калдырмыйлар. Быел 20 ел юбилеебызга Җиңү улы Ринат Закиров килеп, Татарстан президентының бүләген мәктәпкә автобус бүләк иттеләр. Шушындый игътибар һәм ярдәм өчен без бик рәхмәтлебез.
Мин сүзне Фәндәс Абы Сафиуллинга бирәм, әзерләнә Мирханов Назиф Мөсәгыйдән улы. Bir süreçte göz altına getirelim. Avrular hastanelerine jiyanlar da doktorlar kelmemiş, onlar kelgeni kütüp, uzara zarlanışıp, bir-birsinin tecrübesinden ortaklaşıp oturarız. Bunda da şolay, televizorunda payda tuttuğunda bayanıp, yani doktorlar okuyoruz, seviyoruz. Paylarında doktorlar, payda ministrlarımız, humanitar ministrlarımız, payda hükümet yetakçısıyız. Payda yukarı Sovyet'in yetakçısı, birer olsa, orumlasa. Niye manda yok? Tatar Devlet Üniversitesi'nin rektörü. Okutuşlar bit. Tatar mekteplerin okutuşlar nazarlarını onlardan koruya geldi. Demek bu söyleşmenin neticesi bizim içine boşaltıp birazına stresine kıymeti için faydalı olacak, hem kileşecek, hem birisinin içine de bir takdimine olacak. Şimdi idareleşini görmeyiz kılgan çıkılır. Anasını taban bir nerse. Dokalatlarının tolusuyla benim işlerini öğrenmek, gelişmişim, bir minimum. Ama da sebebim, sultavım yok. Bana bunu etmediniz, bunu dürüst etmediniz, bunu aktarıcı verdiniz, bunu kıymetli getirdim. Bir birisine kıladılar, bir evlerine kıladılar. Ama nerse edireydim. Onsı da bir nerseni ispetçiyorum benim. Avrupa'ya yolukkan kişi, Yaberege yolukkan kişiler aşıkmastan kişikmesden reanimasya gerek. Reanimasya, yani insan kaldırarak gerek. Tiritirge, biz makiyaj turunda seriyoruz. Nişi onun uzun farkını duyarlar. Onsa da turek ediyor. Nişi gidip birisi uyarlar, nişi gidip motorlarının da uzun sengatı var. Kızganışına karşı diagnoz bizim bir ağır, makiyajga ilgili bir irke. Bugünkü ağır felde bizden milli magarifinin milli ruhuna kaldığı yok. Bele Tatarstan'da ana türlü. Bu Tatarstan tutargan belesin onu sanar gitsen indi üzümüzden kıyma bular. Biz bunda öyle Tatarstanlılar siz konaklar gitkeş uzara kaynaşırız. Min onlara söz verip aytasım gelmeyecek. Gayipler iki vaktinde yeterlik bizden. Ama bugünkü bizden katastrofik halimiz. Yani katastrofik evaktör etmeyin. Milli ruh, milli til meselesini, mektep meselesini. Bu Tatarstan'da hem tübeklerde tuğan bele doğru. Şu tüp beleden tutulmayışın, vaklarından tutulup bulmayın. Uzara yer bilen katın talaşkanda da, şilmeklerin katkanda da, illerine utkakanda talaşoların taşılar sündürüge tırışalım. Bizde de şu sündürese meseleler var. Nerse işlemişi bizim alga geçiş olmayacak. Birinciden, Rusya bugün özünün milli siyasetinde, mektep siyasetinde, özünün tüp maksatını indi yeşermeye başladı. Rusya'da bir millet buraya değiş. Rus tübül mektepler şanslı tübül, onlar nindiden Rusya gражданlarını ezerlemiyorlar. Bu turda özünün dokladında, Rusya'nın Magarif Ministri özünün dokladında Kazan'da 2008 yılda noyabrda çıkışında etti. Национальные школы готовят не граждан России. İptaş Narışkin Duma'nın yetekleyen çağında onun yetekçiliğindeki Duma deputatlarının brigadası hem Şol Magarif hem Fen Ministerleri bilen birge bir zakon hazırladılar. O zakonu Tatarstan'ın tırışlığı bilen şuna yok Tatarstan bilen Kongresinin tırışlığı bilen bizge kuşulgan başka bir neşe respublik Bашкортостан, Бурятия, Якутия tırışlığı bilen o zakonun bir cümlesini söyleyip kaldırıp oldu. Onda aytılgan idi. Bugün Rusya'da 4200 Rus tübül mektepler var. Onların boluğu halkını bölgeli hep Rusya'nın eminliğine korkunç bilen yol idi. Milli mektepler Rusya'ga korkunç yoluna tenglengen. Mine şuşunday vaziyette niçik mektepni insan kaldırı mümkün eğer bizni şuna tengdiler eken. Rusya'ga korkunç yol idi. Mine bütün mesele şundan başlandı. Şunun devamı olup çıkan zakonlar. 2007 yılda kabul edilen zakonda, 290 zakonda milli kampanyanın alıp taşlandı. Zakon boyunca bizden kadar neydigine bir standartlar olsun, okul standartları bizge hükümet kerdi. Onlar zakonlu değil. Zakon boyunca milli kampanyanın yok. Onda fenlerini Tatarca alıp barıp bulat. Geografi, fizika. Ama sen Tatar tilini okudu.
татар әдәбиятын укыту, татар тарихын укыту, татар культурасын укыту, татар төбәген укыту уже законда түгел. Это уже вращайкенде вне закона. Дәреслектер язарга хокукыбыз юк. Татар галимнәренә татар мәсьәләсе буенча татарча диссертацияларга хокуклары юк. Бетерелгән. Менә шул закон милли компанияны алып ташлау дигән. Ул безнең мәктәпләрне үтерде, миннән башка үзегез беләсез төбәкләрдә. Мәктәпләр русчага күчәргә мәҗбүр булды. Теге бандитлар шәйткәндә контрольный выстрел үтергән мәктәпләрнең башына шаншил бәрү өчен. Ансы булды еге. Рус телендәге. Рус телендә еге. Син татарча укып, чуашча укып, марийча укып, мәктәпне тәмамлаганда имтиханны башка телдә бирәсең икән, бу милли укыту юк дигән сүз. Тагын бу нәрсә дигән сүз? Еге үзеннән үзенә куркыныч түгел, рус телендә белү. Мин рус телендә дә бирер идем, ягъни бүген менің татар мәктәбен тәмамлаганда 54 елда. Бирер идем. Гафу итегез, бер әзгенә шикәр итеп әйтәм. Татар мәктәбе бүлмәдә 2 класс, 20 кеше укучы. Шул укуны тәмамлаган елда компетент институтка барса әгәрде. Mesela geri bakma değil. Haber yapmakın, haber şalada işen öyle. Bir yolu iki institutka karabelirdi. Kimlik, teknolojik, medisinski. Tatar maktabinden. Kişinin başıp okup ikinci atestat yöneltken bulgan. O şartlarla kırıp bulmadır. İkisine de kırdı. Buna ben de bilirim. Yegali üzerinden biz o kadar korkunç değil. Tatar maktabinde okup yegani Rusya fizik, geografi alanlarından biri bulan. Yeganın en korkunçu yegi Rus dili boyunca. Yegi по-русскому языку. Татар milli мәктәпләрен тәмамлаган балаларга рус теленнән егене, менә шул имтиханны рус балалары дәрәҗәсендә бирергә тиеш бит. Гомуми иң югары категория буенча үзенең ана теле дәрәҗәсендә. Ана телендә экзамен юк, башка телне ана телендә ул экзамен бирергә тиеш. Бу нәрсә дигән сүз турыдан туры? Укуны дәвам итәсең килә икән, урыс бул дигән сүз. Турыдан мәгънә шул. Дөньяда менәсендә тарихчылар бар, мин тарихчы түгел. Мин танбиз, мин ата җимрәгенә беләм, төзәй белмим. Тарихчылар белгән әйтер, дөньяда шундый бер мисал бармы икән, дөнья тарихында? Укуны дәвам итәсең килсә, безнең милләт бул дигән законны кертү. Бу бит шуңа тиң. Балалар, ата-аналар үзләренең ана теленнән баш тартырга мәҗбүр булалар, тиеш булалар. Менә шуларны без бүген таләп итеп куярга тиеш үзебезнең конгресста. Менә монда җитәкчеләр булсалар монда. Башка халыклар белән берләшеп, башкортлар, чуашлар, марилар барыбыз белән берләшеп, бергәләп шушыны куймыйча, менә шушы мәсьәләне хәл итмичә, нинди генә нәрсәләр планлап торсак та барып чыкмаячак. Милли кадрлар әзерләү, милли мәктәпләр өчен. Моның өчен югары уку йорты кирәк. Безнең хәзер вузларны Казанда, Татарстанда колхозлаштырдылар. Колхоз барсыда. Начар мәгънәсе белән әйткән колхоз, яхшы колхоз түгел. Менә шул колхоздан пединститутны аерып чыгарып, татар пединститутын бүген Татарстан ишегенә кирәк түгел, сезгә дә, сездән килгән кешеләргә дә бик кирәк. Төбәкләргә дә кирәк, татар укытучылар. Татар укытучысы булмаса, син мәктәпне ачып куйсаң да кем анда укыта? Кичекмәстән ул педагогик институтны аерып чыгара. Тагын бер мәсьәлә. Нәрсәдән башларгасың менә үзебездә? Булган кадәрсеннән дә. Мәктәпләрнең балалар бакчасы ачу дибез, аннан түгел, минемчә. Минемчә, эшелонны кузгатканда паровоздан башларга кирәк. Соңгы вагоннан түгел. Анда нәрсә кирәк? Паровоз, империал локомотив, милли университет. Бөтен дөнья татар конгрессының икенче утырышында 1997 елда бер тавыштан кабул ителгән резолюция Татар дәүләт милли университетын булдырырга дигән. Үтәлми калды. Менә мин шуны тәкъдим итәм, иртәгә пленар утырышта шул әйтелсен иде. Тормышка ашырылмау сәбәпле 1997 елда икенче конгресс кабул иткән резолюция үз көчендә кала дигән тәкъдим калсын иде. Һәм иртәгә сексиясын утырышы
институтында хисап тотканда, шундый тәкъдим булды дип әйтсәгез иде, минем исемнән түгел, менә мондагы залдагы иптәшләр исеменнән. Мин искә алмыйм, мин искә алсалар аны сагын үткәрмим. Буламы икән? Гомумән бүген минем шашымда инде югары мәктәп ачу турында сүз булды, Фәндәс абый. Һәм сезнең алдан әйткән тәкъдимнәрегез дә ул минем шашымда яңгыраган фикерләр белән бик аваздаш. Әлбәттә. Юк, монда мин бераз икенче төрле әйтәм. Конгрессның үзенең карары бар. Менә шул сезнең әйткән тәкъдимне куәтләп, Конгрессның 1997 елда кабул ителгән резолюциясе Милли университет ачу турында. Ул тормышка ашмау сәбәпле үз көчендә калдырган. Монда тормышка ашмау гына төп мәсьәлә түгелдер инде, аның вазгыяте, сәбәпләре булган. Ләкин шулай да бүген шушы мәсьәләне ачарга кирәк дип кую мөһимрәк түгел микән? 97 елда кабул иткән карар үтәлгәнме, юкмы, бит инде аның вак мәсьәлә. Резолюция исә карар үз көчендә кала. Шул карарны үз көчендә калдырырга дип әйтү бернинди кагылмый тормыш. Шулай әйтәм. Тагын бер бик зур мәсьәлә бар. Әле менә утырышлар алдында үземнең бер бик якын иптәшем белән бергәләшергә сөйләштек. Ул үзенең әрнеп мисалын китерде үз алдында. Мин беренче класска кергәндә безнең авылда 97 бала беренче класска язылган иде. Хәзер бөтен мәктәпкә 10 классның берсендә 7 бала укый. Шундый авыллар Татарстанда, менә сезнең төбәкләрдә ничек татар авылларны Пензаны беләм, Илүзәнне беләм, башкаларны белмичәләрне. Алар Татарстаннан кешеләр кешеләр. Анда җирне сатып бетермәделәр, анда җирләрне алпавытка бирмәделәр. Татарстан җирләре алпавытка аларда хәзер мин туган авыл мәгълүматының хәзер зияратын туган киңәйтергә уже җир юк. Җир уже алпавытныкы. Җирләргә кешеләр юк урынны. Минем туган авылымда. Шуның аркасында авылдан яшьләр башы биттеләр. Шуның өчен 97 бала ел сайын беренче класска керә торган авылда сугышка 1500 кеше биргән ул авыл. 1500 кеше. Шунда хәзер 10 класска 7 бала бар. Алпавытлар. Ничек алпавытларны тикрәк? Антиреволюциямыз әйтеп торганбыз. Экстремизм диярләр. Менә шулай итеп бик авыр вакытта җыендык. Тагын бер тәкъдимем бар конгресска. Ренат, наверное, сенан бик әйбәт кенә итеп тормыш башлап карарса, икенче представление үткәрергә. Ничек итеп? Менә монсы татарларны чакырып кына түгел. Менә безгә шу каршы шушы сәясәтне алып баручыларның барсын чакырып. Шуларны яклаучыларны чакырып. Хөкүмәтнең куркынычсыз органнарын махсус чакырып, бөтен ФСБ утырсын монда. Ген прокуратура утырсын, аппарат президент утырсын, бөтен шовинистик оешмаларны чакырып. Карасыннар, ничек без монда Россиягә ашатып, шертиков атна куеп алып безләсеннәр дошман. Табып күрсәтергә бик берсен, татар арасында Россия каршы эшләүче. Татарның милли хәрәкәтендә бер милләтче дигәне дә бер вакыт урыска каршы көрәшмәде, бер вакыт Россия каршы көрәшмәде. Әмма глобаль сәясәткә каршы көрәште. Менә шуны аңлап китсеннәр, менә шушындый бер үзенә күрә бер антиконгресс үткәрәсе иде безгә. Фәндәр академиясе белән бергәләп, бик яхшы идея булыр иде. Башкаларга да үрнәк булыр иде. Башка республикаларны чакырып, бөтен җаваплы кешеләрне чакырып, Россиянең министрлыкларын чакырып барсын. Эзләгез, килегез менә безгә унда дошманны. Шунсыз булмый, Россиянең сәясәтен үзгәртмичә, яңадан кабатлап тормыйм. Менә шушы юнәлешен үзгәртмичә, бер милләт, бер дин булырга тиеш түгел. Милли мәктәпләр Россиянең дошманларын әзерләде. Дигән сәясәтне үзгәртмичә, алга бару безгә бик кыен да булачак, мөмкин булмас. Россиянең конституциясенең преамбуласы бар. Ул изге китапларга киң аның сүзе. Бик изге сүзләргә киң сүзләр әйтелгән анда. Преамбуласында мы, многонациональный народ, исходя из принципа самоопределения и равноправия народов. Менә изгегә киң. Әмма гамәл барсына каршы. Менә шул турда сөз. Аннан соң ярап булды. Мин җаваплар бирүче түгел, чөнки мин дә бер постта эшләмим, мин бакчадан кайтып кына мендем монда трибунага. Рәхмәт, Фәндәс абый. Соңгы тәкъдимнән калган тәкъдимнәр барсы да платформаны камилләштерү юнәлешендә булды дип
раслап була торгандыр дип уйлыйм мин. Сүз Мириханов Назиф Музагыйдән бирелә. Мәскәү шәһәре Татарстан якташлары комитетының төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе. Hürmetli milletteşler, Jir şarında 6000'e yakın millet, halk, etnos yaşıyor. Onlar varlığı 200 devletke kireler. Anlamılsa bütün devletlerde kup milletli. Rossiyada özünün pasportu boyunca, konstitusiyasi boyunca kup milletli. Milletlerinin ötünüşleri, tilekleri boyunca bu devletlerin indi 90'a yakını 45% hukuki negizde, kanuni negizde kup tillik yoluna bastılar. Onların türlü kanunları negizinde tillerge mahsus statuslar verilir. Birinci devlet tilleri, hatta 15 devlet tilli illerde var. 2 tilli, 3 tillileri bir kup. Resmi tilli, şulay yok, mahsus statustағы tiller, hatta municipal tiller de var. Tegi yaki bu avulda 10%'a yakın mesela, tegi yaki bu millet yaşayken, onun tili indi mektep başarıla hem başka hukuklarga iyi. Rossiya, mana şuşu A harfini etkeş, biz kup milletli devlet degeş, onu indi kup tilli devlette bulurga teliş. Çünkü milli siyaset ol, til siyaseti. Kimnin tili, şunun devleti. Biz kup milletliyken, bizim tilimizde kup bulurga teliş, hem kanuni negizlengen bulurga teliş. Biz bilirga teliş, Tatar tili Rossiyada neydi status? Anda yazılgan Rossiya kanunlarında matır sözler, konstitusiyada halklarga mümkünlük bire hem başka. Ama konkret, milli, medeni, mağarif kanunlarında milli tiller, Rossiya regionlarının devlet tilleri, bizim şulay atala tilimiz inkar itiler. Onların hukuklarına külüp karau, hem indi songa sıkma var. Şuna göre federal kanunlar negizinde menimçe kabul edilmeye gerek. Şunday bu federal zakon atalırga mümkün birincisi Rossiya Federasyasında tiller siyaseti deyip. Onda tüp yönelişler, tendensiyalar yazılırga teyir. Tatar tiline kelgende indi elbette maksatını koyurga gerek. Bek zordan bizim 60-75%'a yakın halkımız bütün Rossiya boyunca yaşayı. Kazanda bizning ol ruhiy ham tarixiy vatanimiz. Bu çünkü mana chetda yashagan otalar boshida bile nima holda ularning tillari, ular bir huquqsiz til. Shunga ko'ra biz endi qo'ya olamiz tatar tilini ikkinchi davlat tili etib qabul etilgan. İkinci variant resmi til, hem de mahsus statuslu tilde bulalar. Bunun da zapas orta şekilde mümkünlükleri gene de biten, ama lakin Rossiya ko'lamida onun bulurga tegish statusi, çünkü Rossiya Tatar cemaatchiligi qoidagina yashashga qaramasdan ular oyoq tirab maktabda birga tegishlar, birga ondagi yerli hokimiyat bilan ham boshqa bütün til huquqlarini huquqlari ularning bulurga tegish. Takdimim nişik yangırayım. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin 6. kurultayı rezolüsyasına men takdim eden bütün kongres delegatları isminden Tataristan hükümetine, Rossiya Federasyası hükümetine şuşu federal zakon ve federal kanunun amelga koyu takdimi bilen şıkarga. Rahmet ihtibarınız. Tatar tiline, milli siyasetke kagılışlı federal zakon hem tatar tilini yaklау boyunca federal derecede normativ hukuki dokumentlar kerekligi o tilge alına, tekşirile, türlü derecelerde. Min uyluyum bu takdimni huplarga kerek bizning bugungi o'tirish ismidan. Şulay bit, hurmatli milletdoshlar. Hem söz berilen
Мөхәммәд Миначевка, мин ялгышмасам, Мәскәү шәһәре Ватан халык демократик партиясе җитәкчесе. Мен Конгресстің бірінші құрылтайына шақырылған едім. Ләкин келіп болмады. Ол шақта ачлық игнаны кәйінлік Мәскәуде Асадулла Ятын қайтарып. Мен гümürüm boyu tarixni öğrendim, üzlüğümden. Gümür boyu siyaset bilen kızıksındım. Her vakit analizlere, vakıyalarına yarata durmaydım. Yok men siyasetçi tügel. Çünkü hükümette ben de onu bilemem. Cemiyet işleri bilen gelen çiklenen benim siyasi yok. Şular da bir vakit bulgan edim namzat RSFSR yukarı kurultayına. Halk vekili dep, narodu deputat. 1989-90 yıllarda. Men ardasımdı təqdim bilen çıkan edim. RSFSR'ni SSR'dan ayrı turunda. Yani SSR imperiya, RSFSR şimdi hukuksuz respublika başkalar şekilde değil. Çünkü RSFSR'da yok kompartiya, yok armiya, yok flot, tashqi ishlar ministri hem başkaları değil. Mene şu fikrimle Boris Yeltsin aldı da hem turmuş kaşındı. Dürüst benim ismim atanmadı. Yeltsin başkardı hem şunun bilen mesele. Men rıza bolsun Yeltsin, eşamda tügülmeydi. Kim turmuş kaşındı? En mühimi mesele turmuş kaşını olur. Men 2014 yılda Россия Federasyası'na Kırım'da kuşkaç yok sanksiyalar başlangaç çektim təqdim bilen. Россия Federasyası'nın altı orada kalmıştırırlar gerek deyip. O şartta sanksiyalar çıkıp kalacak deyip. Men bularda yazdım internette. Sonra şu təqdim bilen müracaat ettim. AQSh ilçesi John Taft'ka. Onlardan da bir haber bulmadı bilgili. O tuttu da sefer kıldı Tataristan'a. Oylagandır küresin, Tataristan'da var mı iken şimdi yaşına aşaşlı fikirlerdi. Bilgili Tataristan'da altınırda turunda birinin de fikirler yok. O kayıttıp gitti. O bir takımlı diplomat. Yok barışlar biraz şıgırlanmayı. Bir anı almadım. Devam ederken buldum şimdi. Susu yönelişte. Anda yazdım, bunda yazdım, internette tarattım, suçu fikrimle. O saklı taralı saldı. Seni başladılar zor orada turunda. Yenisi İpek yolu geri kaytaşı hem Kıtay, Künçüküştagi aldım gel bulganlıktan Kıtay'da inmiştir var kökten mandat. O cidekçilik gidecek, arasır, ana yardımcı bulup kurtulacak. Hem bu parçası Künbatış illerine hem Akışka'da karşı bulacak değil. Künçüküş sivilizasyası Künbatış'a karşı bulacak. Bunlar neba politik var deyip üzerine atıyorlar. Nelerge çıktı bizimden təqdim bilen. Россия Federasyası'nın almıştırırga altı geldi. Onlar buna karşı evet kökten mandat Bulgarski babalarımızdagına bu turda Gerodot yazmalarında saklangan. Kıtaylarda kökten bir de mandat burada sözde yok. Burunda zamanında yazmalarda. Bu fikir altında tura Andrei Devyatov. Отставкадagi разведчик Kitayev. Yarar anı men naşar kişi demez idim. O slaytlarga da karşı tüyül kebek. Men hazır Vladimir Putin'ga çıktım şu təqdim bilen. 15 iyunda o televizyondan halk bilen uçraşkanda. O bilen zor orada turunda. Anın turunda ana Andrei Devyatov haberi bulup bilgen. Putin haberler türlü yaklar. Tekerliğe bilmem, benim təqdim ana barıp gitken mi, yok mu? Bizge təqdimimiz neydi? Çünkü bizning fen kişileri doktorlana başladılar. Tataristanda hatta Sovet çağında da Altın Orda boyunca doktorluk dissertatsiyaları yoklandı. Altın Orda'nı Kazan'da bilmirler, Tataristanda bilmirler degan sözler indi. Şunda o kısalda da karşılık uyatta. Siz təqdiminiz ne ettiniz şu platformanın işlev yönelişinde? Ben de təqdim Altın Orda'da Kazan'da bilmirler. Bu bir təqdim Kazan'da bulganı yok. Nasıl olur böyle siz? Eğer Altın Orda bunu da tüyür. Siz beni yalnız anladınız. Təqdiminizni formalaştırınız.
принципы өзгәрәчәк. Булышыгыз миңа şu fikirni таратырга, моны урта кешитеп кабул итик. Әйдәгез бергәләп киреше şu эшкә. Форсаттан файдаланып белү кирәк. Безгә ничә мәртәбә тапкыр шундый форсат булган иде. Моннан 100 элек кирәк булган Милли Мәҗлес рәис итеп сайларга Зәки Вәлидине. Бабайларыбыз ялгыш сайлап куя Садри Максудины. Зәки Вәлиди татарны Советлаш Республика ясап бирә иде. Чөнки идел Уралыштатын ул төзү ала иде. Ул төзүдә баш киргәнде безнең хата аркасында. İkinci mərtəbə oldu 90-cı yılda. Taqı faydalan almadık. Qafı itəsiz, hava sözlərimiz üçün. Lakin bu yılda fırsatımızda görmüşə görmük fırsatlar seyək çıqalar, soğuqalardır. Biz sizə qədər... Rəhmət Muhammed Əfəndi. Biz anladık sizin fikrinizni, anladık. Rəhmət sizə çıxışınız üçün. Biz indi onu internetdə vardır, şundan tavab oquruz, şulay bir rəhmət sizə. Anladıq biz sizin müracaatınız varlığını. Rəhmət sizə. Bu auditoriyaşa barıb bilişuə şikli, lakin biz onu internetdən tapırız. Siz mənə birsəniz əgər ana. Я Мухаммад Миначев, лидер партии Ватан. Хочу сделать вам необычное, но очень перспективное предложение. Сделать беспробную революцию. Переименовать Российскую Федерацию на Алтын-Урда. Эта акция есть неоспоримое преимущество от многих предложений, которые выступают в ваших аппаратах. Это преимущество. Насипов Ильшат Сахиятуллаулы сөз сорый. Мен ойлаймын, зор делегациядан вәкилінің шығыш ясауы оңашлы болар деп, дұрыс болар деп. Рахмет етіңіз. Hürmetli delegatlar, men sizga ko'p millatli Boshqirdiston xalqlaridan ham ko'p sonli Boshqirdiston tatarlaridan san'atlar zikrim. Til ham ma'arif masalasi har vaqtda ol har bir millatning tüp meseleleri bo'lib turdi. Şu hesapdan Boshqirdiston tatarlari ishunda. Bugungi kunda biz Rossiya Federatsiyasining iqtisodiy, siyosiy ham huquqiy şartlarında kengliklerinde yaşayırız. Hem olar şu devletinin zakonları, şu hesaptan Mağarif ülkesine kalan zakonları kıssalarında iş itemiz. Şuna göre köpkine til hem Mağarif meseleleri bizden için ortak, koybirleri tübekler için uzunçelikli. Men şularının bir neçesine qog'ilib o'tasim keladi. Chunki barliq problemalarni, masalalarini bu so'rashda ko'tarish mumkin tugul, ham ularning qo'ybirlari bu menga chaqli chiqishlarda yongradi, ham boshqalari tag'in yongradi. Birinchi masala u umuman olganda bizning tatar tilining o'qituvchisining statusi, ona ihtiram meselesi. Çünkü Rossiyada so'nggi yillarda Ma'arif ülkesinde kabul etilgan zakonlar hem federal standartlar negizinde tuğan tilini o'qituv meselesi ota-onalarga hem maktab negizde ota-onalarga hem maktab kollektivine berilgan. Maktabda Elektrikten, men o'zim o'quvchi bo'lganda bilan tatar tiline, shu hesabdan tatar tili o'qituvchisina munosabat bek shunday tuban. Har holda bu o'qituvchi kollektivlarining ko'pisi o'zimizning millat kishilari ham bu maktab tatar avlida bo'lsa da.
географиямы, математикамы, бигрәк тә менә мин укыган вакытта урыс теле укытучысының дәрәҗәсе һәм статусы ата-аналардан аларга карата хөрмәт зуррак булды. Туган тел укытучысына мөнәсәбәт физик культура һәм хезмәт укытучысы дәрәҗәсендә булды. Дөрес, без татар телен өйрәнгән вакытта физик культура һәм хезмәт дәресләрендә кебек кар күрмәдек һәм башка хезмәт эшләре белән шөгыльләнмәдек. Ләкин шулай да бу һәрвакыт шулай булды. Һәм бу безнең республиканың гына түгел, гомумән мин уйлыйм инде минем аралашкан бар бик күп татар теле укытучылары белән. Мәсәлән, сөйләшүләр булган иде Шаллы татар теле укытучылары белән дә. Аларның мәктәптәге коллективның татар теле укытучысына мөнәсәбәт. Бу безнең җәмәгатьчелекнең дә татар теле укытучысына мөнәсәбәтеннән килә дип саныйм. Чөнки татар телен укыту мәсьәләсенә, сәгатьләр мәсьәләсенә килгәндә иң беренче чиратта нинди предметлар, нинди дәресләр иң соңнан карала. Әлбәттә, туган тел дәресләре. Чөнки урыс теле, математика, физика һәм башка предметлар безнең алар федераль предметлар санала һәм аларга мөнәсәбәт тә шул чаклы. Һәм соңгы вакытларда Башкортстан мәктәпләрендә генә түгел, гомумән башка регионнарда да инде мәктәпләрнең туган телне укытуга татар теле мәктәпләре программасы нигезендә түгел, урыс теле мәктәпләре программасы нигезендә укытуга күчү. Бу алар өчен, мәктәпләр өчен берничә шундый өстенлек бирә. Беренчедән, алар олимпиадаларда урыс балалары белән алышалар, урыннар алалар. Икенчедән, калган предметлар өчен сәгатьләр дә күп кала. Туган телне укыту мәсьәләсе бу мәктәптә хәл ителгән булып санала. Шуңа күрә мондый мөнәсәбәт ул безнең инде югары уку йортларында укытучыларны әзерләгән вакытлардан ук киләдер. Җәмәгатьчелекнең аларга карата мөнәсәбәтеннән дә киләдер. Мәсәлән, biz Башкортстанда Мифтахуддин Акмулла исемендәге башка дәүләт педагогик университетында бик узак еллар буе ана теле конкурсын уздырып киләбез. Бу бүгенге көндә Россия вузларындагы татар бүлекләрендә укучы студентларының бөтен Россия күләмендә педагогик осталык буенча ярышларның бердән-бер калган ярыш. Ләкин шушы вузлардан килгән студентларның ярышларына без татар җәмәгатьчелегеннән уңай мөнәсәбәт күргәнебез юк. Biz конгресска да утыруда мөрәҗәгать иткәнебез булды, язып та биргәнебез булды. Ләкин бу конкурс һаман да үги бала мөнәсәбәт нигезендә. Киләчәктә бу студентлар шушы конкурслардан чыккачтан барачаклар бөтен Россия, ягъни инде Башкортстанда узак еллар уздырылып килгән татар теле һәм әдәбияты ел укытучысы конкурсларына. Андагы катнашкан татар теле укытучыларына да җәмәгатьчелектән шундый ук мөнәсәбәт. Дөрес, Татарстан Республикасында башкача. Чөнки безнең республика конкурсларында җиңүчеләр бу конкурсларга килеп, монда уңай мөнәсәбәт күреп, рәхмәтләр әйтеп кайткачтан сөйлиләр. Ләкин республикадагы татар теле һәм әдәбияты укытучылары конкурска килгән укытучыларга җәмәгатьчелектән, татар җәмәгатьчелегеннән чакырып китереп, гади рәхмәт сүзе ишеттерү бик нык авыр. Нинди мөнәсәбәт булырга мөмкин шушы укытучыларга, аларның авыллардагы мәктәп коллективларына. Тагын бер мәсьәләгә тукталып китәсем килә. Башкортстан Республикасында һәр вакыт дәреслекләр мәсьәләсе катлаулы булды.
Соңгы елларда Россия Федерациясы федераль исемлек реестр исемлек мәсьәләсен тәртибен керткәннән соң бу тагын да катлаулана төште. Элекке республикада берникадәр бу проблеманы хәл итә торган, үзебездә басыла торган дәреслекләр федераль реестрга кертер дәрәҗәдә түгел. Шул ук вакытта хәтта безнең республикада әле башкорт теле һәм әдәбияты буенча да бик күп дәреслекләр кертелмәгән. Менә шушы мәсьәләне бүгенге көндә республика җитәкчелеге яңадан күтәреп чыкты һәм киләчәктә без татар теле республикасында чыккан дәреслекләргә өстәмә рәвештә республиканың үзенчәлекләрен исәпкә алып, региональ компонент нигезендә уку асбаплары эшләргә уйлыйбыз. Шундый план бар. Менә киләчәктә инде Татарстан Республикасында эшләнгән югары дәрәҗәдәге дәреслекләрнең тәҗрибәсен уртаклашу йөзеннән без киләчәктә инде сездән ярдәм сорыйбыз. Сез безгә ярдәм итәрсез дип уйлыйбыз һәм бу проблемалар турында biz әле 6-8 августта булачак киңәшмәдә сезнең белән тәкъдимнәр, фикер алышырбыз. Шуңа күрә һәрбер төбәкнең үзенчәлекләре булган кебек инде бездә дә шундый үзенчәлекләр бар. Тагын бер мәсьәләгә кагылып үтәсем килә. Ул да булса, югары уку йортларында эшләп килүче татар бүлекләре, татар теле укытучыларын әзерләүче бүлекләр турында. Мин берничә тапкыр фәнни конференцияларда чыгыш ясаганым бар. Төбәкләрдә урнашкан һәм югары уку йортларында эшләп килүче татар бүлекләре, аларны җитәкләүче кафедралар, ул укытучылар әзерләү кафедраларына түгел. Алар фәнни үзәкләр. Алар фәнни үзәкләренә түгел, алар мәдәни үзәкләр. Алар иҗтимагый үзәкләр. Әгәр дә ул кафедралар сакланмый икән, ул төбәкләрдә безнең татарның дөньясы сүнәчәк. Менә моны безнең республикада Башкорт дәүләт университетының бер филиалында быел соңгы чыгарылыш булды. Анда кафедра күптән ябылган иде, соңгы чыгарылыш булды. Һәм шушы бүлек сүнә барган сайын бер төбәгендә татар мәдәнияте, татар иҗтимагый хәрәкәте дә бетте. Шундый ук куркыныч бүгенге көндә яный, мәсәлән, Стәрлетамактагы Башкорт дәүләт университетының Стәрлетамак филиалындагы татар һәм шуар филологиясе кафедрасына. Бүген бу уку йортында шушы кафедра җитәкләгән бүлеккә читтән торып уку бүлегенә генә укучылар бюджет нигезендә кабул ителде. Анысы да бик нык шундый тарткалаш көрәш нәтиҗәсендә булды. Һәм моңа инде без рәхмәтлебез Рима Амировна Уташевага. Чөнки бу кафедраның мөдире берничә тапкыр иҗтимагый хәрәкәтләргә мөрәҗәгать иткәннән соң без региональ автономиядән генә ярдәм күрдек. Алар ярдәм кул сузды, калган иҗтимагый оешмалардан без бернинди дә уңай фикер ишетмәдек. Шуңа күрә безгә киләчәктә мондый төбәкләрдәге кафедраларны сакларга кирәк. Алар белән эш итәргә кирәк. Чөнки безнең мондый төбәкләрдәге кафедралар Башкортстанда гына калды шикелле Татарстаннан тыш. Чыгышым проблемалар күп, башын әйтеп бетереп булмый. Чыгышымны тамамлап, мин мөмкинлектән файдаланып инде әйтеп үтәсем килә. Башкортстанда югары уку йортларында урнашкан татар теле һәм әдәбияты бүлекләре, аларны җитәкләүче кафедралар, алар Татарстан Республикасындагы югары уку йортларындагы кафедралар белән мәгариф, фән һәм башка өлкәләрдә хезмәттәшлек итәләр. Без рәхмәтлебез Татарстан хөкүмәтенә, Татарстан Дәүләт Советына, Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министрлыгына. Энгел Фаттахов берничә ел элек Уфага килеп, татар теле һәм әдәбияты укытучыларының төбәк-ара конференциясын татар мәгарифе көннәре кысаларында уздырып, безнең укытучыларны бик нык шундый
күңелләрен күтәреп китте. Мондый югары дәрәҗә кеше килеп катнашуыз. Рәхмәт аңа. Шулай ук мин Татарстан Республикасының Фәннәр Академиясына төгәлрәк әйткәндә инде Татарстан Фәннәр Академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты җитәкчелегенә һәм хезмәткәрләренә рәхмәтемне белдереп идем. Без аларның уртак проектларында бик тырышып катнашабыз һәм бу фән оешмасы Башкортстанга даими рәвештә төрле фәнни чаралар оештыруда катнашып килә, уртак грантлар башкарабыз һәм экспедицияләргә дә чыга. Менә бу экспедицияләр бигрәк тә мөһим, чөнки алар халык арасында эшли. Халык күрә фән оешмасының аларның тормышы белән, мәдәнияте белән кызыксынганны. Без узак еллар буе хезмәттәшлек итәбез Казан Федераль университетының хәзерге Лев Толстой исемендәге филология һәм мәдәният кыра багланышлар институтының, Абдулла Тукай исемендәге татаристика һәм türkologiya югары мәктәбе белән. Һәм безнең уртак проектларыбыз күп. Шуларның берсе Мифтахетдин Аклымулла исемендәге Татар теле педагог университетының Татар теле һәм әдәбияты каршында ачылган Каюм Насрый исемендәге институтның филиалы. Мәгариф һәм министрлыгы безгә бу кабинетка зур суммага төрле техник чаралар бирде. Һәм без турыдан-туры Татарстан Республикасының телләрне саклау һәм үстерү мәсьәләләре белән шөгыльләнгән уңай тәҗрибәсе белән турыдан-тур таныша алабыз. Бу безнең Башкортстан татарлары өчен генә түгел, ә Башкортстанда яшәгән башка халыклар өчен, шул исәптән башкортлар өчен дә бик файдалы булды. Мин инде тамамлыйсым килә инде бу Конгресс делегаты булып килгәчтән инде менә бу рәхмәтләрне җиткерүнең инде ул бөтен дөньяда татар конгрессы ашалардан булды. Аларның безгә уңай мөнәсәбәтен һәм ярдәмен. Ләкин инде бер генә Татарстан Республикасының бюджеты да һәм алардан алган ярдәм генә безгә ярдәм итмәячәк. Чөнки без төбәкләрдә үзебез эшләргә тиешбез. Тик үзебез эшләгән очракта гына ярдәм сорап була һәм без милләтне, телне саклап кала алачакбыз. WhatsApp'ta урыс малайының я татарин дигәне бик популяр әйбер бар иде. 10 сүз белгән татар урыс малайының. 10 сүз татарча белгән малайының. Ләкин безнең киләчәк бу WhatsApp'тагы популяр бу урыс малайы түгел, үзенең туган телендә чиста, камил белгән татар малайы. Мин шуңа ышанып яшим һәм киләчәгем шундадыр. Рәхмәт. Менә иң беренчеләрдән булып Миңгол абый Галиев сүз сораган иде. Бирик әле Татарстанның халык артисты. Җырлыйм әле сузып, моңлы көйләр белән тезеп, вай-ваймәрем китте узып, яшь чагында уйламыйча. Карты булсам да, мин хамында, җырлап җибәрәм сабанда, түземи күңелем бу заманда, җырламыйча, моңланмыйча. Искә төшә әлләниләр, минем хәлемне белмиләр, әнә җүләр җырлый диләр. Ник әйтәләр уйламыйча, ник әйтәләр уйламыйча. Менә бу сүзләрдә күренекле галим Туйкинның әйткән сүзләре җыр белән кергән икән. Безнең тарихта шундый сүз бар, ил яшәү моң белән дигән. Теге мин чакта да шыңшый башлады, болай серьезный гына конференцияга никте калды дип уйлап күрмәгез, яме? Кайсы вакытта әйтә, җырласаң җырлаган инде, нәрсә сөйләп торасың дип. Алай түгел дуслар. Без кичкенәдә әниләр артыннан урап урган вакытта бер башакта калмасын дип артыннан сибеп йөргәнбез икән. Бүгенге көндә бөтен дөньяга сибелгән татар халкының язмышы турында уйларга хакыбыз бар дип уйлыйм. Шуңа күрә менә гомеремне моңга багышлаган икән, шул буенча Марсель Ганиевның әйткән сүзе бар. Бик әйбәт икән. Татар тарихы сүз белән түгел бигрәк тә моң белән язылган дип. Чынлап та менә бу мәсьәлә күтәргән вакытта минем әйтәсе килгән сүзләрем шул. Менә бүгенге авыр заманда, булганчык заманда бөтен нәрсә
коммерцияга кошылган заманда моң сәнгатен үстерү белән мөмкин булганча бөтен милләтләргә үзебезнең авазыбыз, ягымлы авазыбыз белән аларның күңелләрендә җылылык уяту. Һәм менә бөтен дөньяга татар халкы турында кайбер җирләрдә булырга туры килде. Шул вакытларда бер җирдә дә татар халкы турында авыр сүз ишетмәдем. Нинди милләт белән булса да, янәшә иңгәген куеп, ярдәмләшеп яши торган халык икән ул. Һәм аның моңы да. Әле менә мин алтайдан килгән дусларны каршыладым да, алар сөйләгән вакытта шундый фикер, кызык фикер килде. Концлагерьда җәлилләр булган җирдә, анда бит агит бригада, тегечләр бригада булган концерт бригасы куеп бергәннәр. Мин әйтәм, аларны күрәсең, аларны теге шундагы пленнийларга куярган дип. Агвариф абид кем әйткән ди, шунда исән калганнардан берсе. Юк, без анда пленнийларга түгел, бигрәк тә сугыштан арып кайткан немецлар каршында концерт бирдек. Алар ял иттеләр. Безнең аваз аларның күңелләренә ятты диде. Менә бу минем башыма шул кадәр каты сеңде. Димәк, аваз моң ул бөтен дөнья халкына да ягымлы, кешеләрнең күңелендә җылылык уята торган әйбер. Безнең кызганча каршы менә безнең федераль университет туды хәзер. Шул вакытта кызганча каршы менә ничә ел, 50 елдан элек бит инде бездә Казан педагогия институтында беренчеләрдән булып диярлек музыка факультеты ачылган иде. Һәм ул тәрбия юнәлешендә бик зур эшләр башкарды. Кызганча каршы һәм аның өчен аерым бина төзелде. Һәм кызганча каршы бүгенге көндә ул фактически эшен туктатты. Моң белән балаларны моңнан айыру, тәрбия юлыннан айыру, ул безнең татар халкы өчен генә түгел, бөтен милләт халкы өчен зур фаҗига дип карыйм мин. Чөнки борынгы заманда борын Грецияларда тарихчылар белә торганнардыр. Анда математика белән музыка фәне янәшә торган. Димәк, тәрбия кешенең күңелен киләчәккә кеше итеп тәрбияләү өчен, кешенең җанын бүтән милләтләр белән булсын, теләсә кайсы милләт белән булсын яшәүдә, аның җанын тәрбияләү өчен ул моң кирәк икән. Минем шәкертләрем арасында татар гына түгел, башка чуаш мариманлар гына түгел, әлмән булсын, үзбәк булсын, хәтта түрк кызлар бар. Һәм алар кемдер миндә татарча җырлыйлар, мин алардан үтенеп сорыйм. Зинһар өчен үзегезнең телегездә, әти-әнигезнең дә телләрендә белеп шуларында җырларыгыз дим. Шул вакытта мин сезне кабул итәм дип әйтәм. Чынлап та, мәктәптә укыган, мәктәптә безнең балалар укыган вакытта мәктәптән сорау бирделәр. Сез ана теле, татар теленә өстәмә бирүгә ничек дип карыйсыз диде. Мин шунда язып чыктым. Үзенең ана телен хөрмәт итмәгән бала бүтән ананы хөрмәт итә аламысың? Үзенең милләтен хөрмәт итмәгән бала бүтән милләтне хөрмәт итә аламысың? Һәм чын мәгънәсендә шулай. Безгә хәзер бит милләтчеләр дип әйтәләр. Бер карасаң, үзенең милләтен яраткан кеше милләтче була бит инде ул. Ул бит һәм үзенең милләтен яратмаган кеше рәсбә интернационалист була ала. Ул бит моны картка биләнә. Шуңа күрә минем менә әйтергә теләгән сүз шул, мин кабат менә бу безнең конгресста нитер теге татарча әйткәндә поддерживать итә. Чөнки менә бу музыка факультетын кабат кайтарырга иде, чөнки балаларны музыкадан, моңнан айыру ул киләчәк өчен бер дә файда итми, ул куркыныч әйбер. Чынлап та, менә күпме безнең дәүләтебездә ил җитәкчелеге дә зур эшләр эшли, чөнки Россия күләмендә шундый үзегез күрәсез бит, Думада нәрсәләр бара, шартын әйтәләр нәрсәләр бара бит анда да, алар бер-берсенә каршылыклар киләләр. Шундый ниләр бара. Шул вакытта Татарстан үзенең җирен сакларга тырышып, безнең президентны бигрәк тә менә чын мәгънәдә мин татар бөтен татар конгрессына зур рәхмәтле нәрсә өчен, чөнки минемчә менә ничә еллар элек кенә Россиядә, рус халкыда бездән үрнәк алып, үзенең халыкара теле бар иде. Руслар белән җыраша башлады чит илләрдән дә. Минем менә әйтергә теләгем шул, бердән булып, милләтләр арасында, бөтен милләтләрне якын итеп, дус булып, һәм үзебезнең киләчәктә икенче халык буларак, Россиядә икенче халык буларак, безнең бөтен дөнья илебезнең язмышында безнең ролебез бар. Үзебезнең динебез, моңыбыз белән, теге аяк башыбыз белән яшибез икән, бер-беребезгә ярдәм итеп, кайда яшәсәк тә, димәк, без бүтән милләтләрнең дә күңеленә начарлык китермәячәкбез. Аларның күңелен яулауда Курал белән түгел, җан җылысы белән, якын дуслык белән. Каман әйткәнем шул, бер-беребезне яклап бердәм булып, минем хыялым менә
Казан соңгы елларда шулкадәр матурланды бит. Үзегез дә күрәсез бит, танымаслык булып. Шуңа күрә дәсем килә, Роберт Миңнуллин әйткән сүзләреннән дәвам итәм. Мин булабый. Син Татарстан башкаласы, син безнең күз карасы. Яшә Казан, яшә, сине битәре, кыбыкларга, гасырларга каласы. Гасырларга каласы. Мин булабый. Шуның хәтле зур җәмәгать алдында чыгыш ясарга дип уйламагыз. Фикерләр чуалды, уйлар үзгәрде. Шигырьләр белән әйтәсем килгәнен мин гылабый бик матур җырлап бирде. Начарны күрмисә, яхшының кадерен белмисез. Мин 1,5 сутка тәүлек поездда килдем Себердән. Һәм килгәндә Рәсәйнең тормышын күреп киләсең. Барлык авыллар, шәһәрләр тормышы кул алдында кебек. Кем ничек яши? Татарстанга кирсәң, менә кайда тормыш. Менә татарлар ничек яши. Татарстаныбыз менә дигән гөрләп яшисез. Сез зинһар өчен шундый бик үк начарлыкка чуалмагыз. Иярмәгез. Без сезнең белән чиктә яшәүче үзегезне уйласагыз тегеләргә бик начаррак дип уйлagыз. Аларның хәле безнекедән дә начаррак дип уйласагыз, менә шунда гына безнең татарларның барсыбызның тормышы бик матур булачак. Иң беренче минем әйтәсем килә Татарстан өчен миндә горурлык хиссе яна. Бер дә ялганламыйча. Конгресс менә шушылай безне чакыра. Мәдәният министрлыгы, Мәгариф министрлыгы безнең белән эшли. Ничек булганда да, әлбәттә, без бит кешеләр, без бит төрле. Ничә кеше безгә ярап булмый бит. Безне бит менә күпме акча, йөрибез, автобуслар, ашаталар, эчертәләр, йокларга яткыралар. Без һаман риза түгел, безгә һаман баша. Алар булмый иптәшләр, без татарлар. Һәм мине горурлык хисе миндә яна. Менә безнең Омс өлкәсе өчен, башкалар өчен әйтмим. Алар бит горурланып яшиләр Татарстан өчен. Кешеләре, бүтән милләт кешеләре. Алар әйтәләр, сезнең татарлар ничек яшиләр? Менә бит бирәләр бит Татарстаннар, ничек яшиләр? Менә татарлар молодец. Әйе дибез, ул безнең халык. Мин үзем Себер татары. 1984 елны Казан урамнарында беренче тапкыр баскан идем. Һәм Казанга килгәнемдә, әйе, юк дип кенә сөйләшә белә идем. Чөнки без үзебезнең өебездә Себер диалектында сөйләшәбез. Нишләрсең, шундый безнең тормыш. Диалектыбыз безнең өебездә, уйда балаларыбыз белән. Ә инде без әгәр үзебезне югары культуралы дип санаса, без барыбыз бергә булып, бердән белеп булып, әдәби телендә сөйләшергә тиешбез. Һәм монда килгән икәнбез, рус телендә әллә нинди репликалар белән кычкырып торырга тиеш түгелбез. Гафу итегез мине. Инде укыйм, чөнки борчылам. Хәзерге көндә Омск өлкәсе Баширич районында 10 татар авылы бар. Аның 4-се сезгә кызык бит, авылларның исмен әйтим. Үлән-күл журналы, Тусказан, Каракүл. Борын-борыннан бер идарә булып яши һәм татар мәдәниятен саклауга мөмкинчелек бар. Районда бер генә эшләп торган мәчет, ул Үлән-күлдә. Шулай ук гел татар гына балалар укыган урта мәктәп һәм татар мәдәният үзәге дә безнең авылда. Бездән кала районда бай тарихлы татар авыллары бар. Мәсәлән, Еланлы, Кушкүл, Оллыкүл, Кыйгалы, Уба. Ул авылларның мәдәнияте дә, милли үсеше дә кызганыч хәлдә. Чөнки мәктәпләр ябыла, яшьләр авылдан китә. Үлән-күл идарәсе башлыгы буларак, мин үземне 4 татар авылы язмышы өчен җаваплы дип исәплим. Үлән-күл урта мәктәбе 4 авылдан җыйнап 110 баланы укыта. Безнең халыкка борын-борыннан белемгә омтылу хас. 1897 елның Рәсәйнең беренче халык санын алуны караса, 38 хуҗалыктан 20-се грамотен, обучаться Магометанской грамоте дип теркәлгән. Алар Тубыл, Тара, Томск, Магометан училищесында яисә өйдә укыганнар. Күп кенә хатын-кызларның, балаларның белеме барлыгы күренә.
Ир балаларны авыл мәчетендә муллалар укытса, кызларны абыстайлар өйдә укытканнар. Моннан 120 ел элек күрше авылларга караганда укымышлылык югарырак булган. 1925 елда Үләнкүлдә башлангыч мәктәп ачылганда 8-12 яшьлек балаларны мәктәпкә алганда белемнәрен тикшереп, кайберләрен 2-3 сыйныфка сикертеп алганнар. Ул авылдашларыбыз соңыннан гарәпчә, яңа лиф һәм хәзергечә укый яза белгән иделәр. Икрафтан киттегез, Ләйлә ханым. Әйе, тарихка чыгып киттем, әйтмимме? Менә нәрсәгә киләсем килә, менә шушы ниләр мине кумачаулый, алып әле. Мин шуны әйтәсем килә. 40-50 елларда тарихсыз булмый бит. Булай да тиз әйтәм, мин тиз укыйм. 40-50 елларда безгә Татарстаннан укытучылар килгәннәр иде. Ул менә шушы килгән укытучылар, алар татар телен генә укытмаганнар иде. Математика, физика, тарих булсын. Исемнәрен әйтәсем килгән иде, әйтеп тормыйм инде. Ләкин мин уйлаган идем, сез аны ишетсәгез, мин съездга барам, съездга барсам шунда әйтермен. Ул менә Пушкин Равил абый мәсәлән Үтәбәй аны немец телен укыткан Тәтеш районыннан, ул соңыннан битамнан галим, көнчыгыш телләр белгече булды. Алар мәктәпкә килеп тордылар, юбилейларга килделәр. Ә бүгенге көн буынына килгәндә башка сораулар, безне бик борчыган мәсьәләләр бар. Алдагы чыгышларда мин оптимизация бүтән җыеннарда авылыбыздан кире янәшә узды дигәнем. Ә инде менә 2 ел эчендә 2 клуб һәм 2 башлангыч мәктәбе ябылды. Балалар бакчасы белән мәктәп берләштерелде. Бер рус кешесе булмаган авылда балалар бик еш рус телендә сөйләшә башлады. Кемдә гаеп? Гаиләдәме, мәктәптәме, җәмгыятьтәме? Алифбаны укымаган бала татар телен белми. Әле күптән генә түгел укучылар татар телен һәм әдәбиятны имтихан тапшыралар иде. Хәзерләнү өчен дәрес саны тиешле күләмдә иде. Хәзер БДИ бүтән дәүләт имтихан тапшыру өчен рус теле, математика һәм бүтән сайланган фәннәргә аеруча әһәмият бирелгәнгә базис укыту планын үзгәртергә туры килде. Шуның өчен татар теле һәм әдәбият дәресләренең сәгать саны кимеде. Билгеле, сәгать саны кимегәнгә татар теле һәм әдәбиятны тулаем бүтән көнеш укыту мөмкинчелеге югалды. Кайбер сыйныфларда татар теле сәгате бөтенләй бетте. 2007 елдан бирле татар теле һәм әдәбияты дәресләре елдан-ел бетә барды. Мәсәлән, 10-нчы сыйныф укучылары 9-10-нчы сыйныфтарына татар телен укыдылар. Алифба шул елдан укытылмый. Мәктәп компонентыннан татар теленә ярты сәгать, әдәбиятына ярты сәгать бирелә. 1-нче, 4-нче сыйныф, 7-нче сыйныфларда бөтенләй укытылмый. Киләсе уку елыннан 5-нче сыйныф укучылары татар теле һәм әдәбияты дәреслекләре өчен эчтәлеге белән факультатив дәресләрендә генә таныша башлаячаклар. Шулай итеп, һәр елны дәрес саны факультативка әйләнә. Бу мине укытучы буларак бик борчый. Бу барыш белән нәрсәгә килеп тукталырбыз? Бу мәсьәләне хөкүмәт, халык һәм мәктәп берләшеп үз кулларына алырга тиеш дип саныйм. Монда безгә үрнәк, моннан бездән 100 ел элек Төркиягә киткән безнең авылдашларыбыз шулай әйтеп тормыйм. Һәм инде бүгенге көннәрдә безнең Төркиягә киткән якташларыбыз һәм безнең Себер татарлар, Себер авыллары тормышы турында, яшәеше турында бу көннәрне Хиҗрәт исемле тарихи роман Фәүзия Кабайдан бастырып чыгарды һәм барлык Себердә яшәүче милләттәшләремнән зур рәхмәтемне аңа җиткерәсем килә. Ләкин киләчәккә өмет белән карыйбыз. Авылыбызда тормыш бер урында гына тормый. Сабан туйлар, бәйрәмнәр, хәтер көннәре үткәрәбез. Авылыбызда 3 музей бар. 14-нче елны гади генә булса да татар мәдәният үзәгенә яңа бина, авыл мәчетенә манара төзелде. 16-нчы елның сентябрь аенда зур шатлыклы вакыйга булды. Мәктәп алдында Муса Җәлилгә һәйкәл торгызылды. Өлкәбездә Тамир Алимбаев җитәкчелегендә аның матди ярдәме белән татар дөньясы гәҗите нәшер ителә. Бу гәҗитне зур түземсезлек белән һәр йорт көтеп ала. Мәктәптә татар теле һәм әдәбияты дәресләрен бетермәскә, саклап калырга кирәк. Безгә шуны онытмаска кирәк. Без балаларны милли рухта тәрбияләргә тиешбез. Һәм без инде монда әйтәсем килә, бүгенге көннәргә шулай ук бездә Казанда түгәрәк уен узачак. Һәм инде безнең балаларыбызны Гөлләр ансамблен шулай ук түгәрәк уенга чакырдылар. Казан Кремлендә сез аларны күрә аласыз. Алар борынгы ата-бабалардан калган ашык сага уенын уйнаячаклар. Рәхим итегез.
Milletimiz için barımız da cevaplı. Mektepler bitse avullar biter, avullar bitse tel biter, mektep ul halk namusu. İhtibarımız için rahmet. Bizler cemaatimiz şu Silidan'ın tilimde bilen Tragopol tezinde biz Aksakallar Sırası 51 yarımına eşli başladığında bizimle uyuşturucular devletteki çinonlardan törenlerden biz bize bir cihazdır. Mene anın minuslarını etiptirim, emmeleke polis odalar. Mene siz konu bularak olan sizin de keriminde. Anda sen var, Simbike manarası. Simbike manarasında Xanlar türbesi var. Naşucet türbenin 1970 yılında arkeologlar kazıganlar idi. Hem anda Xanların seyirleri varlığını bilgenler idi. Anlaşılması 1997 yılında yavrudan kazıp 4 ceset alganlar idi. Şunun fişlergenesin ikisi Xanların kabul çıktı cemaat. Mene şuna kağıdışında men koruptoran da birgine ayışmada, birgine türede bu turda birgine sürdeydi çulma. Şunası biz Avsakallar şunası bu meseleni kütlerdik koyacaktık. Mene bunda bizim citekçimiz oturayındı. Ona da koyacaktık. Nihayet yıl yarım ütkenden sen bir Avrupa bileğine bulsalar, bir küp İrlanda bulmadı. Emma lekin 20 yıl уже turdan türetken vakitte 40 yıl divetir yollarında. Şuşa cirlenmegen xanlarımızın cesetleri nihayet cirlendi. Şuna göre etmekçi olan, eğer de biz uyuşabız iken, hep nimdide olsa bizge izginiyet, koyabız iken cemaat, bir de zavallı sanışlarga bulan. Bana birinci sözümde. İkincisi, etseler kim işkeni barında, neyse o Tatar mektebinde, nerse dibinde. Bana mesela odağıza basıp duram, 7 sınıfını avulda bitirim, vadi bir avul dediğinde. Şundan sonra 66. yılında Mene Kazan Üniversitesi'ni bilesiz. Onda 2 yılında 10 klasta, 11. klasta выпускноydu. Hem şunda men avul mektebini bitirgen yigit 7 sınıf Tatar mektebi bilim bileydi. İkisilerin ızdavat etip mexanik matematik fakultetga meni aldılar. Mene şuna göre men bugünkü kimgeçe bizimizin avuldağı okutuvchilarimizga matematikadan, fizikadan o'rgatishni alacak rahmat o'zim o'ray. Onlar Tatar tilida bizimde gerek ihtiyaç. Birgina sekund aytdim, bor edi zamonimda menim KPK isimli mashina mindim. Bir zamanın nalogini төлеп barım kelgan уведомление. İptaş İbrahim sen cesim төлемегенсің. Kuralım bizim kağıtların orunda indi. Tıktımda nalog ve tızla barışta Tatarça yazıp jiberdim. Bizim dokumentlarım eybet, mega bilenmeyiz, yetemler, bizim işlerçe defterim indi. Bir zaman Tatar İbrahim sen biz. Erofobik kiligizinde söz var. Keldim, etelerinde. Mana şu Tatar tilinde kelip düşkendensin. Kim yazgan, kim okuy bilen. Topkanlar Alparslan Kaya bir halktan indi. Мен вакытын Эрфаби шулай yazılsa sebep tırmıyım da zinhar için bu yüzün turunu hal ettiğinde demek nerse bulgan bizim bizde de var cemaat bir katı zor. Eğer de bizden neyse ki çıktı. Biz bizden televizyon bir kırığa koyduk da bu telin birinde magnesi ödüm meher soktuk da biz batır bulup uğraşa söyleyebiliriz. Bize de var cemaat. Mena şu şey gayipten çıkıp giderse bizde. Nerse ki bugün Bitti. Bugünkü kinde cemaat bizge milyonlar işsizimiz ekiyor. Büyük bir rahmetlik sevarız. Bir de yazıcılar bir kurduralar, benim koydan ne işlegenimini bileler. Men bir narsa aytmoqchi bo'laman. Eng ulu narsa so'z. Ol atom tüf qurollaridan da kuchliroq ekanligin Rossiyada bilib oldi. Hem o'zining so'g'ish metodini o'zgartdi de bizga qarshi hozir so'z bilan, so'zni tilni bitirib bilan kurashadi. Nişikmi? Mene men şuşu takdimim bilen çıktım. Yazıcılar sezisinde Miltimiraga Şaymeyev'e soru verdim. Eytiniz elim Miltimiraga. Mene siz saat yarım söylep bir fikirde aytmadınız. Sizin karşınızda kimler oturadi deb o'ylaysiz? Tarixda koroller hem şutlar degan düşünce var. Birde oturgan necha yuz yozuvchini siz alla şutlar deb o'ylaysizmi? Cevap yok. Siz Tatar kitabı ruhu ulde sündü deb aytdingiz. Ol Tatar kitabını götürüşü, ruhunu götürüşü kimsin? Cevap yok. Hem men aytam, mene o'tiralar Tatar ruhun götürüşü, Tatar kitabını, Tatar tilini götürüşü kişiler.
Бу язучылар, бүген язучылар иң түбән дәрәҗәдә. Бүген алар шул кадәр тиеннәр генә гонорарлар, тиеннәр генә алалар. Үз акчаларына, үз пенсияләренә китапларын чыгаралар. Бүген истәрле башта безнең Зәки ага мин үләргә кайтып китәм, зинһар мине арест алмагыз, кулга дип ялынып кайтып китеп эшләп ята. Җәмәгать, шуннан соң мин Минтимер агага сорау бирдем. Мине чакырып мендерделәр трибунага. Трибунага менсәм, биредә Россия Язучылар берлеге рәисе утыра. Мин аңа сорау бирдем. Әлбәттә, инде русский урыс телен генә белә, аның башка телен өйрәнергә теләге юк. Скажите, пожалуйста, если в один прекрасный день к вам подойдут и скажут, что русский язык снимается с производства, что вы на этом языке не писать, не обучать в школах не будете, как вы будете реагировать? Иң беренче чиратта астан бүгенге Татарстан Язучылар берлеге рәисе Данил Саев кычкырды. Немущие он наш густи. Мен аның густи икәнен беләдер. Шуннан соң 309-нчы маддәгә каршы ул әйтә: "Я понял поэта", ди, отвечаю. Я бы протестовал, диде. 309-нчы маддәгә каршы. Чыгыгыз, басыгыз, протестуйте, дип мин кычкырдым, һәм язучыларның берсе дә урыныннан кузгалмады. Җәмәгать, 309-нчы маддәгә каршы. Торыгыз, үзегезнең каршы икәнегезне күрсәтегез әле миңа. Йокыгыздан хәт уянырсыз, каясыз. 309-нчы маддәгә каршымысыз? Вы против 309 статьи? Поднимитесь, покажитесь. Я посмотрю на вас, кто против 309 статьи. Басыгыз, каясыз миңа, каясыз, сез 309-нчы каршыга, статья каршы. Әйе, шуннан соң мин бардым, рәхмәт. Мин бардым Мөселман кинофестиваленә. Мин бүтән кешеләрнең сөйләгән сүзләренә кушылам, мин андыйлар сөйләмим. Мөселман кинофестивалендә мин әйттем, бер генә авыз татарча сөйләү юк, әйдәгез җәмәгать, мондый фестивальне карап чыгып китик. Шуннан соң халык уйланып торды, бер заман карыйм, халык чыкты да турды да ишектән чыга башлады. Ишектән чыга башлаганга минем янга килделәр дә, "Женщина, пройдемте". Ике ягымнан ике кеше килеп мине кулга алырга җыендылар, һәм мин мәсьәләне аңлап алдым. "Җәмәгать", дидем. Һәм тезләндем каршыларында. Менә шулай әйтте. Мине хәзер алып китәләр. Алып китәләр дә үзләренчә эшләячәкләр. Сез мине бирәсезмени? Юк, зал тындырды. Тындырды да бераздан бер генә сүз әйтте зал. Бүтән тавышка юк. Һәм беләсезме? Ике яктагы кеше ике якка чәчелеп киттеләр дә минем янга килеп керде. Римма дигән ханым татарча, Нәҗмә апа, без сөйләшәбез татарча. Менә дигән татар ханымы икән, һәм икенче көнне, өченче көнне татар газетлары болай язалар. Мөселман кинофестивалендә әлбәттә татарча сөйләмәделәр. Нәҗип апа Сафина әйткәч, татарча да сөйләделәр үзе. Юк, мин әйткәч түгел. Зал бер сүз әйткәч сөйләделәр. Хөрмәтле җәмәгать, карагыз әле. Бездә бит үзебездә шул кадәр бердәмлек җитми, әйме? Әле дә артыгызны урындыктан куптарга куркып утырасыз күпләрегез. Татарча аңламагангамы, әллә аңлап та теләмәгәнгәме? Бездә берләшү җитмәй. Халык депутатлар дип сайлаган депутатларыбыз халык белән аралашуга чыкмадылар. Халык фикерен бирергә теләмәделәр. Әмма ләкин үзебезнең хукук системабыз булмагач, аптырап, халык ара референдум үткәрделәр. Ул референдум татар дәүләтен булдыру өчен тавыш бирде. Ул Россия күләмендә генә түгел, ә халык ара күләмдә международный статуска ия референдум. Һәм ул бүген дә көчендә, чөнки Россиянең бу халык ара хукукка ия булган референдумның нәтиҗәсен инкар итәргә, игнорировать нет права, хукукы юк, җәмәгать. Инде килеп, карагыз әле, шушы регламент бетсә, шушы конгресс, бүгенге конгресс, иртәгәге конгресс, бүтән җыелган депутатларга менә шушы фикерне җиткерергә тиеш. Татарстан бүген дә референдум нәтиҗәсендә ирекле дәүләт
һәм сез бөтен булган татар халкына җиткерегез, шушы ирекле татар дәүләте тирәсендә бөтен татар дөнья татарлары ирләшергә тиеш дип. Ишеттегезме, җәмәгать? Рәхмәт. Әгәр дә мин Муллага җырладыра менә дәфтәрен тутырып киткән. Bir 3 еллык шигырь укымасам, мине Данил иртәгә Союздан чыгарып җибәрер. Тавык моңы дип атала. Фермада тавыкларны иң беренче муеннарыннан суймыйлар. Терек кисеп алалар икән аягыннан асып. Минем исем китеп карап тордым да, бу 1981 ел. Һәм сорау бирдем, ник алай итәсез дип, кычкырмасын. Һәм каны бетсен өчен диделәр. Мин шушы шигырьдән соң 1981 шушы шигырьдән соң мондый шигырь яздым. Җырлый тигенергә табылмады бакча, чүплектән дә мафиялар җыя икән акча. Ояларда бар да занят, сала алмадым күкәй. Күкәй салмый дип суйдырды мине бүген түтәй. Суйдырды дип суйдырмады. Телне кистерделәр, бөртек җанымны калдырмай йолкып бетерделәр. Әле менә аякларда торам асылынып. Җырлый беләм, күкәй салам, юкса асылым нык. Киселгәнче башны алып, күккә очар идем. Читтән арты әтәшемне кысып очар идем. Хотя, нигә инде яшәү? Телсез, йонсыз килеш, башыңда тавык миеме, язмыш белән килеш. Без аның белән килешмәячәкбез. Рәхмәт. Димитроград шәһәреннән Джумаева Мөнирә Мавлетовна. Biz Tatarстаннан читтә яшәсәк тә, татар теленең кирәклеген дәлили алдык дип саныйм мин бүгенге көндә сезгә үземнең чыгышымның башында шулай әйтеп, бик канәгатьләнеп белдерә алам. Чөнки менә 13 ел буе Россиядә яшәп, Димитроградта 22-нче татар мәктәбендә балалар ата-аналар теләге белән шәһәребезнең төрле районнарыннан килеп укырга теләк белдерәләр. Чөнки монда татар теле, әдәбияты, Татарстан тарихы, татар халкының тарихы укытыла. Шуның белән берлектә татар милли тәрбиясе ала балалар. Һәм горурланып әйтә аламын, елдан-ел ата-аналарның теләге арта гына бара. Быелгы уку елында, киләсе уку елында беренче мәртәбә без 2 сыйныф ачабыз. Чөнки ата-аналар безнең мәктәпкә китерергә балаларның теләге белдерәләр. Кыска гына уңышларыбыз турында да әйтмичә булдыра алмыйм. Безнең мәктәптә 300-гә якын татар баласы гына белем ала. Һәм аларга 20 татар милләтеннән булган укытучылар, югары, беренче категорияләр белем бирәләр. Белем белән берлектән тәрбия чаралары да ана телендә үткәрелә. Һәм инде менә атап үтә торган быелгы уку елында безнең уңышларыбыз шундыйлардан. Шәһәр думасы карары белән мәктәбебезгә Габдулла Тукай исеме бирелде. Һәм мәктәбебездә татар халкының тарихы, мәдәниятенә багышланган музей ачылды. Шулай ук төрле олимпиадаларда, конкурсларда катнашып балаларыбыз елдан-ел кызыксынулары арта бара. Һәм горурланып әйтә алам, быел беренче мәртәбә халыкара олимпиадада 9-нчы сыйныф укучыбыз 3-нче урын яулады. Аның укытучысы Сәмигуллина Гүзәл Илдусовна бөтен Россия конкурсында татар теле һәм әдәбияты укытучысы, җиңүчесе итеп табылды. Шундый укытучылар булганда, шундый татар җанлы ата-аналар булганда укыту эше һәм тәрбия эше киләчәктә дә рәхәтләнеп дәвам иттереләчәк. Бөтен нәрсә үзебездән тора дип саныйм. Күп төрле чаралар, Курбан бәйрәме, Сөмбелә бәйрәме, балалар сабантуе һәм бик күп чаралар мәктәптә уздырыла. Шуның белән бер рәттән менә мин Гулабыйның сүзләренә кушылып әйтәсем килә. Мәктәпне ачканнан бирле беренче көннән үк мин килешү төзедек 2 мәктәп арасында. Музыка мәктәбе һәрбер бала 45% менә мәктәптә төрле уен коралларында уйнарга өйрәнәләр. Үзебезнең мәктәпкә килеп музыка мәктәбеннән югары һәм беренче категорияле укытучылар аларны өйрәтәләр. Менә шулай итеп татар халкының
Димитровградта яшәүчеләрнең күңелләренә моңнарыбызны, җырларыбызны, телебезне горурлык хисе уята алабыз икән, димәк, татар халкы Димитровградта гына түгел, барлык регионнарда да яшәргә тиеш, яши алачак. Bütün нәрсә үзебездән тора дип саныйм. Һәм әйтеп үтәсем килә, сәгатьләр җитми. Укыту планының бит аның төрле вариантлары бар. Шуннан телисез икән, 2 сәгатьлек программа, 3 сәгатьлек программа. Bütün нәрсә үзебездән тора. Бүгенге көндә мин курыкмыйча шулай әйтәм, алдагысы билгеле булыр. Һәм инде мин менә бүгенге сәхнәдән миңа сүз бирелгән икән, әйтмичә булдыра алмыймын. Менә мәктәбебез башка Самара, Саратов мәктәпләренә караганда безнең әле яшьрәк, безгә әле барлыгы 13 кенә яшь, 13 ел. Ринат Зинурович Закировның шушы 13 ел элек мәктәп юк иде әле. Мәктәп ачарга сүзләр генә бар иде шәһәребездә. Автономиябезнең 5 еллыгын үткәрергә җыенып йөрибез. Нинди уңышларыбыз бар дип сорады Ринат Зинурович. Нинди уңышларыбыз? Менә мәктәп ачарга йөрибез. Менә ачыгыз, эшләгез, менә шул булыр уңышларыбыз. Шул сүзегез менә колагымда һаман да яңгырый. Башлагыз, эшләгез, Татарстан сезне һәр вакыт яклар, ярдәм итәр дигән идегез. Һәм менә Мәгариф министрлыгына да мин шулай ук зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Чөнки мәктәп ачылганнан бирле укыту әсбаплары, дәреслекләр, ул башта бирелгән компьютер классы, ремонтка ярдәмегез, барысы да безнең исебездә. Бүтән шәһәр администрация исеменнән, автономия, өлкә автономиясе, үзебезнең шәһәр автономиясе исеменнән һәм мәктәп калифебыздан бик зур рәхмәт барыгызга да. Хөрмәтле делегатлар, Менә ханым әйтте, укытучыдан тора дип. Мин әйтер истәлегем укытучыдан тора, һәм беренче чиратта мәктәп директорыннан тора. Бездә бу мәсьәләдә бик мәктәп директорлары ничектер милли мәгарифкә карата суындылар дип саныйм мин күбесе. Чөнки алардан саннар раслауны телиләр, һәм алар элек колхозларда, хәтерлисезме, бер чорда безнең сөт мәсьәләсе бик иң кискен мәсьәләнең берсе иде. Шул сводкаларны һәр атнада биреп баргач инде колхоз рәисләре, балганнар, колхоз рәисләре сөтне өстәп язалар дип әйтәләр иде. Шул вакытны хәтерлисездер. Менә хәзер шушы бер мәгариф системасына килеп керде. Мәктәп директорлары татарча укытабыз дип, шушы югары хакимиятләргә, югары органнарга, мәгариф җитәкчеләренә үзләренең татарча укытмасалар да татарча укытабыз дип язып бирәләр. Без үткән ел Дөнья татар конгрессының бюросы белән үзебездә Татарстанда Түбән Каманың иң төп гимназиясында булган идек. Гимназия шул хәтле матур, шартлары искиткеч, гөрләп тора, безне алып киреп каршы алдылар, чәкчәкләр тотып, алып кирделәр залга, зур зал, шунардан бераз гына кичерәктер балалар концерт бирә. Бер мәлне мин чыктым да концертны караганчы, карыйм әле мәктәптә нәрсә ничә укыталар икән дип класслар буенча киттем. Мәктәпнең һәр классында балалар белән сөйләшеп, аларның букчаларында дәреслекләр рус телендә булып чыкты. Ул мәгариф системасына татар гимназиясе дип үзенең отчетларын җибәрә. Менә шул шәйберләр безне бик борчый. Әгәр дә мәгариф системасында шундай әйберләр була икән, без әлбәттә бу мәсьәләләргә мәгариф министрлыгы белән Илдар әфәнде утыра. Без алар белән бу баш-баштыклыкларга бик кискен бәя бирәчәкбез. Менә шул шәйберне белеп торсыннар, мәктәп хуҗалары. Бу искиткеч әйберләр шушы эшләрдән башлана. Әгәр мәктәп директорлары шул юлга баса икән, бернинди ата-аналар да, бернинди укытучылар да моны төзәтә алмый. Беренче чиратта мәгариф системасында мәктәп директорлары алдында булган мөмкинлекләрне кискен иттереп куярга кирәк. Менә шушы әйберләр ята.
Әлбәттә, без бу мәсьәләдә без бердәм эшлибез. Бирдә залда шактый гына менә мин карап торам, мәктәп хуҗалары утыра, мәктәп директорлары да бар. Әнә Камалия Зинуровна белеп тора, ул киләк иртәгә чыгыш язачак безнең пленар утырышта, съездның пленар утырышында. Әйе, мәктәп системасындагы, мәгариф системасындагы проблемалар баштан ашкан. Biz аны сезнең белән барыбызда тыйып торабыз. Ата-аналар инде шактый шул шартларга куелганга күрә ата-аналарны гаепләп тә булмый. Аларның һәрбер сезнең баласының чын динем шушы тәрбиянең нәтиҗәсен күреп, алар инде киләчәктә бердәм дәүләт имтиханы бирергә әзерләнәбез дигән булып, үзләре бу мәгариф системасыннан читләшергә тырышалар. Бу әйбер булырга тиеш түгел. Без җәмәгать оешмаларына да, әлбәттә, үзебез белән бергә эшли торган мәгариф системасына, барысына да бердәм булып, шушы проблемаларны хәл итәргә кирәк дип саныйбыз. Рәхмәт. Роза Атласовна юрист, хокук эшчесе, ул докторлардан бирле шушы өлкәләрдә шөгыльләнгән кеше. Безнең төбәкләрдә, чит төбәкләрдә татар оешмаларының һәм аларның төрле проблемалар булганда, аларның хукукларын яклау буенча зур эшләр башкарган кешеләр икән, Роза Атласовна. Һәрберегезгә сәламымны юллыйм. Чөнки монда юристлар чыгыш ясамыйлар. Шуның өчен мин 10 ел буена конгресстан киткән 2002 елны иде. 10 ел буе конгрессның эшен карап, укып барам. Шуңа күрә йөрәгем түзмәде, килдем. Чакырмасалар да конгрессның мин кунагы түгел, әмма ләкин йөрәгем кушып килгән кеше мин. Мин сүземне нәрсәдән башлыйм? 2003 елның апрель айында мине юрист итеп чакырдылар. Танышлык белән түгел, кемнәрдер мине шушлай заседаниега чакырды. Заседаниеда бик зур дәрәҗәле юристлар утыра иде. Аларның арасында менә Багизов Рашид Гаязович, сез аны барыгыз да беләсездер дип уйлыйм, Конституцияны язган, ике дәүләт телен язган кеше Багизов Рашид Гаязович. Ул заманда ул уполномоченный по правам человека при президенте Татарстана булып эшләүче вәкаләтле вәкил иде. Шул көннән башлап мин шушы милли эшләргә тотындым. Ринат Зинурович белән шәхсән без килешү төзедек. Мин юридик комиссия гына түгел, комитет по правам человека при Всемирном конгрессе татар дип игълан иттем үземнең эшемне. Чөнки татарны, милләтне яклаучы миңа кадәр бер кеше дә булмаган. Мин беренче булып тотындым шушы эшкә, Аллага тапшырып. Иң беренче минем командировканы барыгыз да беләсез, укып беләсездер татарлар. Чиләбе өлкәсендәге маяк комбинатыннан зарар күргән татарларны якладым. Татарстанга беренче тапкыр маяк комбинатыннан командировкадан кайткач, мин карап торам, рус телендә бөтен заседаниелар бара. Пресс-конференциянең беренчесендә мин бөтен журналистларга әйттем. Кемдер татарча белми, соңыннан пресс-конференцияга русча сөйләм дидем. Бүгенге көннән татар конгрессында переворот була. Бүгенге көннән мин бөтен чараларны, пресс-конференцияларны бары тик татар телендә генә сөйләм. Чөнки бу татар конгрессы дидем. Шул вакытта миңа әйттеләр журналистлар, без барыбыз да апа беләбез диделәр. Бердән бер татар журналисты, ул да булса безнең бер язучының исемен әйтмим, бик күренекле язучыбызның оныгына, ул татар кызы, оныгына татарча белмәгән булып чыкты. Кабинетка кереп, мин аңа аерым материаллар бирдем. Мин сүземне нәрсәдән башлыйсым килә? Татар конгрессына килгән көнне мин үземә шундый сүз бирдем. Татар конгрессының кыйбласы 2 булырга тиеш. Аның беренчесе безнең динебез, икенчесе безнең телебез. Телдән, диндән башка без бер кем түгел. Безнең динебез тел белән бәйле, телебез безнең динебез белән бәйле. Мин шуңа күрә иң беренче эшне башладым. Телне ике дәүләт теле, конституция буенча якларга тотындым. Чыгышларга, госсоветларга кереп киттем. Мин анда чакырмыйлар иде. Мәләки без Харисов белән дә сугыштык. Аны Ринат хәтерлидер әле даже. Харисов бер кыягаз тотып, миңа менә шушы татар телен бетерергә, кыскартырга дигән кыягаз, мин аңа икенче кыягаз тоттырдым. Без аның белән сугышып китә яздык, әмма ләкин Ринат Зинурович шул вакытта миңа дөрес замечание ясады. Роза Атласовна болай кыланмагыз диде. Дөрес, минем тәҗрибәм юк, әмма ләкин ике дәүләт теле бар, конституциябыз бар. Менә бу чыгышлар арасында мин сез дөрес әйттегез. Үзебездән тора. Шуннан 2003 ел, 2004 ел килеп җитте. 2004 елны безнең мин сезгә менә Иманым Камил
90-шы елларда ачылган татар мәктәпләре, татар гимназиялары, татар төрек лицейлары ачылды 90-шы елларны. Законнар кабул ителде, ул елларның егерсе иде президент. Шул елларны кабул ителгән законнарыбызның обратный процесс, кире процесс башланды. Татар мәктәпләрен ябу, татар гимназияларын бетерү, татар теленә каршы фитнә башланды. Ул фитнәне Мәскәү урыслары эшләмәде. Әйдәгез Мәскәүне генә гаепләмик. Аны эшләде үзебезнең Татарстандагы мәгариф җитәкчелеге һәм башка кешеләр. Мин Конгресста татарның адвокаты буларак тотындым якларга татар телен, татар динен. Әмма ләкин үземнең килешү белән эшләгән Конгресс рәисенең җитәкчесенә мин бернинди дә яклау тапмадым. Ул миңа әйтте: "Розатласына, извините, комитетына чакырып, Ринат Зинурович, сез миңа үзегез әйттегез. Причем монда татар конгрессы һәм татар теле. Причем монда дин ни өчен муллаларга йөрисең син? Причем монда дин дә, причем монда конгресс диде. Әмма ләкин мин астыртын рәвештә, менә хәзер признавать итәм, Ринат Зинурович, мин астыртын рәвештә татар мәктәпләрен, татар гимназияларын, бөтен татар телен тотындым якларга. Мине ипокруга чакырды Рашид Ахатович Исламшин. Мин ни өчен Рашид Ахатовичның чакыруына риза булдым. Ул миңа права учителя укытырга тотынды. Тыңлагыз сез мине. Чөнки мин эшләгән кеше, практикада эшләгән кешемне мин сезгә сөйлим. Рашид Ахатович Исламшин, аны сез барыгыз да беләсез. Рашид Ахатович Исламшинга мин булай дидем: "Татар телендә татар тел укытучылары, алар бит инде киләләр, монда укытыр, квалификацияларын күтәрер өчен. Татар теле укытучыларының миңа чакырыгыз дәресләренә һәм по национальным делам чакырыгыз мине замнарны, алар по национальным вопросам һәрбер администрациядә бар. Мин аларга лекция укыдым. Шул вакытта мин татар теле укытучыларының ни дәрәҗәдә түбәнчелеккә төшкәннәрен миңа бер укытучы әйтте: "Апа," диде, "менә кайда нинди начар кабинет бар, туалет кырыенда, я булмаса аның җылы түгел кабинетлар, салкын, иң начар кабинетларда татар теле укытучысы утыра," диде. Мин беләсезме, шул әйберләр, шушы фактлар мине тагыдан ныграк этәрде үзебезнең динебезне, үзебезнең телебезне якларга. Мәчетләр артыннан йөри башладым. Мин формалаштырсагыз иде Усман. Минем эшемне тыңлагыз. Мин беләсезме, 14 ел эшлим шушы өлкәдә. Әле сезне мин беренче тапкыр күрәм. Тыңлагыз. Тыңлыйсызмы? Регламент. Хәзер мин сезгә шуны әйтәм. Мәчетләр артыннан йөрдем. Высший, югары федераль арбитраж судлары артыннан йөрдем. Сез йөрдегезме судларда? Сез берегезнең дә йөргәнегез юк. Тыңлагыз, пожалуйста. Хәзер мин аннан җиңеп кайтам. Федераль судларда үзебезнең менә Кострома өчен, сез аны беләсез, Кострома мусульманское объединение, анда безнең татар автономиясе, татар мәктәбе эшләп килә. Менә шушылар белән суд юлларында озак йөрдем, Аллага шөкер. Һәрбер эшемне зәкат булсын дип эшләдем. Хәзер мин сезгә тагын бер әйтәсем килә. Туфан абый Миннуллин, ул вакытта депутат иде. Туфан абый мине шул хәтлек яклый иде. Йөрәгемнән әрнсә, эшләрем бармаса, Туфан абыйга кереп жаловаться итә идем. Ул керә иде Мөхәммәтшинга, шулай итеп мин шул круг белән, менә шулай итеп үземнең бөтен эшләремне башкарырга тырыштым. Мин Мәскәү Министерство юстициядә татар гаиләсе һәм татар чакырыш дигән ике оешманы оештырдым. Беләсезме, Туфан абый ул вакытта фонд директоры булды. Татар гаиләсе дигән бу залда гомер буе татарга хезмәт иткән кешеләр утыра, һәрберсе дә. Туктагыз әле. Хезмәт иткән, әмма ләкин татарның телен практически монда яклаган кеше бармы? Берәр юрист күрсәтегез әле миңа, пожалуйста. Юридик яктан гына татар телен яклау турында сүз бармы бит? Монда шулай гомер буе кешеләр татар теле өчен. Дания Фатыховна, мин сезне тавышны бик әйбәт беләм. Пожалуйста. Беләсезме, 10 ел буена көттем шушы сәгатьне. Буны көтте чакырмадылар. Татар конгрессы артыннан, татар халкы артыннан, Чиләбедә радиациялар артыннан күп миширләр иттем. Мине бер генә тапкыр кунакка, я булмаса тәҗрибәне уртаклашырга 10 елга бер генә тапкыр чакырга була идеме? Була иде. Минем бит тәҗрибәм күп. Мин аны белән уртаклашырга гына түгел. Мин аны бирегә дә риза. Ул документлар минем бик күп. Бит бер генә милләттә дә үзенең милләтен шушылай яклап, чит илләрдә, Японияларга йөреп кайттым. Чиләбе татарларының проблемалары белән. Бик күп илләрдә йөрдем, Аллага шөкер. Әмма ләкин тәҗрибәң бар үскәнем. Син бит инде шул татар баласы. Кил әле, тәҗрибәң белән уртаклаш әле. Сөйл әле, нинди юллар белән. Мин сезгә нәрсә әйтмәкче булам. Татарстанда үзебездә татар телен саклап була. 17 районда татар мәктәпләре юк, район үзәкләрендә. Ул менә Хамалетин Нурын утыра. Без йөреп чыктык ул Татарстанны. Ул вакытта Шаймиев иде, справка белән. Ул соңгы Әгерҗи районына баргач, Әгерҗинең управление образованиесенең начальнигы,
Ул әйтте, менә былай итеп өстәлгә берне сукса, президент бүген татар мәктәбен ачабыз дип, апа бүген ачабыз диде. Әмма ләкин җитәкчелекнең генә теләге юк диде. Шуңа күрә әйдәгез. Бүген менә без бетәбез, безнең татар теле шулай. Әйе, бик матур. Мин моны күрдем. Мин бу әйберләрне күрәм, барыбыз да беләбез. Әмма ләкин 16-17 районда, район үзәгендә татар мәктәбе юк. 2005 ел иде ул, март айында. Һаман юк ул. Ул вакытта бит шул эшне мин башкарып, шушы эшләрне эшли ала идем. Әмма ләкин минем кулым аягым баулы булды. Миңа эшләргә беркем бирмәде. Ни өчен бирмәде? 3 тиен акча өчен дә, аны да ярты елга бер генә зарплата түлиләр иде. Машинам юк, бер нәрсәм юк. Хәзер Аллага шөкер, иркенләп үз машинама утырып, бөтен Россия буйлап татарны һаман яклап йөрим. Миңа мөрәҗәгать итегез, пожалуйста. Һәрберегезгә барып җитәм, һәрбер өлкәгә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Тәлгать Әхмәдишевға сүз бирелә. Хөрмәтле президиум, видимо, мынапа буларак конгресс чакырды, рәхмәт аларга. Милли мәгариф турында әйтелгәндә, монда байтак шуңа күрә мин тәкъдимнәрне әйтмәкче, кайбер тәкъдимнәрем бар. Мин монда Фәндәсов белән монда барыбыз да кешеләр инде бу егет мәсьәләсендә Москва басымы турында, шулай ук Ренат абый да әйтеп киткән яңа отчетлар турында. Аны министр инде, яңа министр Энгел Фатах килгәч кенә ничектер милли мәгарифне саклаган эше бара. Ул 2012 елда килгәч әйткән үзе үк. Авылда гына татарча укыта торган мәктәпләр калды ди. Районнарда, шәһәрләрдә татарча укыта торган бер мәктәптә калмады, беренче сыйныфтан соңгы сыйныфка кадәр бер укучы укыта. Хәзер менә акырын-акырын кайтарыла башлады. Шаллыда узган ел уку елында мәсәлән икенче татар гимназиясендә башлангычта аерым сыйныфларда татарча укыталар. Аннары менә министр урынбасары да әйтеп киткән ничә мәктәп барлыгын, ләкин татарча укыта торган мәктәпләр саны 20-дән артам икән гомумән Татарстанда. Мәсәлән, быел 400 укучы 9-нчы сыйныфта татарча имтихан бирде, кайбер фәннәрдә. Калганнары бөтенесе урысча белә. Димәк, алар урысча белмәләр. Аннары мәгариф министры урынбасары Фаттах әйтеп узды, монда бала бишектән торгачлында бишектә ятканда аны татарча тәрбияләргә, татар телен итәргә дип, һәр бик тормышта ничек? Әле бала бишектән тормаган, әни кеше телевизор каршына барып куя да, үзенең иешләре белән шөгыльләнеп йөри. Бала урысча мультфильм карап, хәзер шәһәрләрдә, район үзәкләрендә, хәтта авылларда балаларның теле ачыла, урыс телендә. Татарча түгел, урысча ачыла. Бу шун барлык. Менә уен төбе ярый менә хәзер инде президент уен төбе каналы булдыру турында боерык ясады, ләкин монда конгресс менән бер тәкъдим итәргә кирәк, уен төбендә менә бу мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен булсын бу телевидение. Икенче балаларның телләре урысча ачыла. Анда күбрәк мультфильмнар мәктәптәге яшьтәге балалар өчен, кечкенә балалар өчен. Бу бит ана кешегә, бала кешегә җайлашалмый, вакыты чикләнгән мультфильмлар. Анда әгәр дә татарча булса, кем буе утырып куя, бала татарча өйрәнә. Анда да бер безнең икенче бакчалар проблемасы. Монда без тел мәсьәләсен ничек кенә саклау турында сөйләшәбез. Хәзер менә мин Чаллы мисалларына сөйлим инде. Чаллы мисалы булгач, башка шәһәрләрдә нәкъ шулай дигән сүз. Чаллыда татар төркемнәре бик күп, ләкин бөтенесендә балалар урысча аралаша. Бөтен татар телләрендә. Мин моны беләм, чөнки минем кызым узган ел риза бирде, үзенең баласын татар бакчасына, татар төркеменә урнаштырырга, татарча сөйләшә торган төркем эзләп бирде. Бер бакчада тапты, бердән бер бакча калган, анда татарча сөйләшәләр балалар. Шунда барып шәһәрнең бер башыннан икенче башына җирдә татарча сөйләшә торган. Әйткәнемчә, министрлык тарафыннан эш бара, министр Фаттах тарафыннан. Узган ел тәэмин иттеләр әсбаплар, методичкалар белән татарча, әле алар да юк иде. Ләкин балалар һаман урысча аралаша, әйләннәр татарча үтә инде. Бакча җитәкчеләре татарча сөйләшеп китә иде тәрбиячеләргә. Ләкин тәрбиячеләр сөйләшә алмый татарча. Менә ул безнең хәзер татарның шундый начар гадәткә әйләнгән, без урысча сөйләшкән кеше белән татарча сөйләшә алмыйбыз. Бу инде безнең калмас иде. Теге совет вакытында безгә татарча сөйләшә башласак әйтәләр иде. Сөйләшмәгез, урысча сөйләшегез дип. Әллә шуннан килә ул
тәрбиеші урысша келелер, балалар қойыпшағының бақшаға келгіз курсташқан үйінде қойысы келгенде орыс тілі болған. Татарша сөйлешімде бір тапқыр айтып қарайды олама татар тілінде сөз. Теге балам аламан кеп келеді, орысша кіреді кетеді сұрады. Татар тілінің қолданылыш даирәсен кеңейтергә кирәк тәгъдә Нишкә кирәк? Ничектер тәрбиячеләргә менә милли кадрлар әзерләүгә аерым игътибар. Алар бер тапкыр гына әйтмәсен, ике тапкыр татарча әйтсәң, бала бит аңлый башлый. Аңара әйтә дигән шу, безнең инде татарча милли мәгарифтә проблема булырга тиеш бу көндә. Милли мәгариф менә булса, моның турында инде бик күп кешеләр әйтте, милли мәгариф яшәсә, милләт яши. Гаилә түгел, милли мәгариф икесе белән тигезлектә куеп булмай берничек. Гаиләдә ул тел барыр кайчандыр юкка чыга. Бер булмаса сакларга мөмкин, ә милли мәгариф яшәсә, тел мәңге яшәячәк. Шуңа күрә Конгресс бу милли мәгарифне киләчәктә ныклы контрольгә алсын инде. Әле бит әле бу гына мәсьәлә түгел, бу башкаларга кайгы, главалар каршы татарча укытуга мәктәпләрдә оештырмайлар. Аларга әйтеп карыйлар, президент та җәдид эшләми, ләкин татар мәктәпләре ачмыйлар. Шуңа күрә бәлки ничектер бу Конгрессның структурасында үзгәртү турында уйларга кирәктер. Мәсәлән, главалар үзләренә кирәк соятып куялар да Конгрессның җитәкче урыннарда. Ул аларның җырын моңа бирә. Шуңа күрә бәлки Казаннан билгеләнә торган кеше булсын инде. Менә була бит политика мисал күрә. Бу милли политика мисал күрә инде. Шуңа күрә без инде бергәләп эшләгәндә зур уңышларга ирешербез, ләкин шул милли мәгариф проблемасында ныграк киләсе 5 елда эшләсәк әйбәт булыр иде. Рәхмәт. Хәзер менә шушы көннәрдә балалар бакчаларын берләштерәләр. Урыс балалар бакчасы белән татар балалар бакчасын катыштырып, татар төркеме генә калдыралар. Ни өчен киресенчә түгел? Ни өчен урыс татар балалар бакчасын ачып, урыс төркеме кертеп куймыйлар анда? Шулай ук мәктәпләрдә дә бүгенге көндә шушы хәл. Менә әле генә безгә министрның ярдәмчесе әйткәнчә, урыс мәктәпләре ачалар, татар сыйныфларын китереп кертәләр анда. Татар сыйныфлары өчен бу мәктәпләрдә бер генә чара да үткәрелми. Шуңа күрә әйдәгә шулай эшлик. Татар мәктәбе ачып, урыс сыйныфын кертеп утырдык. 178-нче мәктәпне ачкан чагында татар инглиз мәктәбе итеп ачык дип бардык чиновникка. Чиновник белдегез нәрсә әйтте? Анда бит урыслар да яши диде. Сез Казанда табыгыз әле урыс яшәмәгән бер генә урамны, бер генә йортны. Шуңа күрә безнең татар милләте Казан шәһәрендә, Татарстан күләмендә бик кысылган хәлдә яши. Менә хәзер шуны әйтәм, 2001 елдан бирле бер генә татар мәктәбе ачылмады. Аңарчы менә дигән урыс мәктәпләрне ачтылар. 177, 178, 179, 33-нче мәктәпләр. Татар мәктәпләре булмады. Хыдайның рәхмәте, яңадан урыс мәктәп ачарга дигән җирдән февраль аенда мин президент Минниханов кашык хат яздым, Звезда Поволжья газетасы ача. Хыдайның рәхмәте, Аллага шөкер, 180-нче мәктәпне татар мәктәбе итеп ачалар. Мин Ринат әфәнденең сүзе белән һич килешмим. Йыгыны гамәлдән чыгармаса, фәннәрне татарча укыта алмыйбыз без. Фәннәрне фақат урысча гына укыталарбыз. Но татар мәктәбен ачу, ул безнең өчен бик файдалы. Без анда татар мөхите булдырабыз. Татар мөхите булдырабыз. Татарча гына белә торган укытучыларны алабыз. Балалар белән алар татарча әңгәмә кылсыннар, татарча сөйләшсеннәр. Фәннәрне без татарча укыта алмыйбыз. Шуңа күрә бу мәсьәләне мин күтәреп чыга алмыйм. Йыгыны гамәлдән чыгарга кирәк. Брежнев заманындагы кабул итү системасын кире кайтарырга кирәк. Сочинение язып түгел, сочинение өчен безнең татар балалары инша язып институтка керәләр иде. Шушы системаны кире кайтарырга дип без мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Һәм конституцион судларга бирергә тиешбез. Ни өчен? Россия конституциясенә бу туры килми. Анда язылган һәрбер милләт үзенең ана телендә билем алырга хокуклы дип язылган. Бу хокукны бездән алып киттеләр. Шуңа күрә әйдәгез әле. Без урыс турында уйлап түгел, үз татарларыбыз турында уйлап эш итәргә тиеш. Менә Күкмара районы, Арча районы, 6 мәктәпнең берәрсе генә татар. 25 чакрымнан килеп хәзер татар балалар шунда укырга тиешләр. Автобус белән килеп, төрле сыйныфта укучылар. Хәзер йыгыдан куркып 9-нчы класстан соң татар балалары 10-нчы класска укырга бармыйлар. Шуңа күрә авыл мәктәпләре ябыла.
Onu uyulagan kişi yok bizde. Hemen Tatarca okutayık, Tatar dilini okutayık, Tatar edebiyatını. Bizge bütün fenleri Tatarca okuduğuna gerek. Tizden bizim balalar, hayvan isimlerini, üsümlük isimlerinden unutacaklar. Milletleşlerimiz, sizge Yırak Udmurtiye'den koynar selamlarımızı alıp dildik. Bizden bütün Dünya Tatar Kongresine 25 yıllık jubileye bilen kutlularımızı yetkiremiz hem anın içinde onuşlar dileriz. Bugünkü günde Udmurtiye'de milyon yarımdan artık halk yaşayır. 136 milletvekilleri. Şularının 98 binden artığın Tatarlar teşkil eder. Udmurtiya Tatarlarının milli medeniyet tanımiyesi yoşuğa 13 yıl. Şuşu dövrde biz dilimizni, gırık edeblerimizni, milli tradisiyalarımızı saklağı için ornitologik hizmet ederiz. Hem Rinat Zinulovich'nin etken, yaratır etken sözü var. Her yılında, her yılışta birige işlemegen kişiler, filmiler barımızda işlimiz diyen. Lakin şu umaydan faydalanıp, bizden bir neçe işimizni tilge alıp gidesek ile. Çünkü biz işlemesek, bir kimde işlemediğin sizler fikirler yankıradı. Hem benim şahsımda da bu sizler dağın bir tarafta delillenir. Dip ışanasım ile. Çünkü çınakta varlık işler de jirli orunlarda okutuşular, ata-analar hem içtimai işmalarının ilkesine kolgan. 2016-2017 oku yılında Respublikanın 11 mektebinde 746 bala Tatar tilini izleştiren. Bu san 2002 oku yılında çağrıştırılan vakitte 686 okuşuğa kimegen. Demek bir de şoklanırlık orunlarımız yok. Alanın sebeplerini izlesem, 50 sebep tabarga mümkün bulur idi. Lakin bizim sebepler izlettiril bugün maksatımız, neşuşu ezme kökmü bulgan sanlarını saklap kalı. Lakin bu sanlarını saklap, şınap da bik oğurdan birile. Bugünkü günde Udmurtiye'nin Magarif Ministerliği'nin mesela biz bir indi yerden görmeyiz televizyon saklağı meselesi boyunca. 2015 yılda iki respublika arasında tüzülgen kilişin yüzünden biz indi bir köp ümitler bağlagan idik. Lakin şu kilişlerden sonra bir nesede özgermedi deyip ettirgen mümkün. Çünkü indi yine soruya cevap versen de Tatar dilini saklağı bizge yardım edeceğiz. Sınıflar aşkın vakitte nindi kengeşler, nindi yardım turunda müracaat etsen de siz mektep direktörlerine müracaat edeceğiz. Mektep direktörleri Tatar sınıfların aşı boyunca onlar önde bütün vakaletler onlara verilgen. Mektep direktörlerine varsan onlar eyteler. Ata-analarının varizalarından başka biz Tatar sınıfı aşı almayız deyip. Lakin indi şu et kırıkka degan prinsipten çıkıp işlegen vakitte ata-analarga da müracaat edip varıysan hem biz indi neticelerge de erişe almayız. Şu tiyin rövüşünde biz tüzülgen tegermeşte biz eğleneriz. Hem bizim yuvaltılarımız da şuna dilip tutaşa çünkü bizim yapılışı federal zakonları yok. İngilizce şu federal zakonlardan başlarına gerek. Bu federal standartlar 20 klasta 25 bala olarak geçtiğin standartlar mektep direktörleri onu kalkan edip tutarlar. Hem şu 25 bala degen sözden birinci teşkilim bilir. Respublikada edilgence bizim de 25 yıl doğamında Yamarış gazetesi neşir etiler. Hem şu Yamarış gazetesi tırışlığı bilen televizyon saklağı için bir zor işler başkarılan. Sonraki 5 yıl içinde gazetemiz redaksiyası tırışlığı Milli Siyaset Ministerliği yardımında Altın Yılmak degen jurnal çıkararız. Mine şu iki sözü de yolgap ete olmayan Tatarşası yaşayabilmeyen balalarını nişikte icat etüge tartabız. Şu jurnalda 100'den artık bağlarının icatı orun alar. Hem onlar varsa da bağlarının icatından durar. Bu jurnalımız bizden zor tabış hem kızıksandırış arası bulup durar. Ata-analar da bağlar da amını küteler. Hem üzerinin yazmalarını Yamarış gazetesinde bastırıp durarlar. İşleri bizden sana gitsek olar bir köp.
Her bir şora bizden 200'den artık bala katnaşında oza. Şiir oku festivali olsun mu, jırlov biyu festivali mi? Her düvetten bunu işler başkarılatırgandır elbette. Şuna göre balalarımızı kızıksındırу için yama yıl bayramların uzdurabız. Bu şulay alarga küçten işler taratabız, tiyatrlar koyarız. Hemnavlar varsa da balalarını kızıksındıru için zor alımlar bulup duralar. Uzgan yıl Avgust Kengäşmesinde Engel Novakovic Vatakov Aplatuka ismindagi gimnaziyaga interaktiv tokta bo'laklarga va'da bergan edi. Hem şuşa tokta bizning tez orada gimnaziyamizga qaytartilib, bu yil bo'yi bolalarga xizmat etdi. Biz buning uchun Engel Novakovicga cheksiz rahmatlarimizni yetkazamiz. Hem buning uchun tugul, bu yil 100dan ortiq bolalar Magarif Ministerliği uyushtirgan yollarında yol edip koydular. Balalarning his-tuyg'ularini hech kimga anlatib berib bo'lmay, ularning har birisi Yangiarish gazetasida da o'rin oldi. Shusha Oltin Yumg'oq jurnallarida da o'rin oldi. Bizning rahmat so'zlarimizni bizning gimnaziyamiz barda biz endi biz maqtanırga maning bilan yıllargami biz aning bilan bilmaymiz. Chunki Qaplatuqa ismin yurtishi gimnaziyamiz bo'lsa da, onun yartısında Rus balaları o'qiy, yartısında Tatar balaları, 250'si Tatar, 250'si Rus balaları o'qiy. Hem Rus balaları endi ular umum bilim berу maktabi programmasi bilan bilim alalar. Lakin nechikina bo'lmasin, gimnaziyamiz o'z yuzini saqlarga tirishar. Ondagi o'qituvchilar yuqori bilimli. Yıl Qozonda o'zgan konkursda bu yıl o'qituvchilar Rasiya Iskandarovna yıl o'qituvchisi degan ismga da loyiq bo'ldi. Gimnaziyada bilim olgan bolalarimiz olimpiadalarda birinchi o'rinlarni olalar, jingli yo'lga qaytalar. Lekin shulay bo'lishiga qaramasdan gimnaziyaga keluvchi bolalarimizning soni yildan yil kamaydi. Bunun tüp sebebi deyip aytasimiz kelar gimnaziyamizning tuzilgan yıldan beri kapital tuzuklandırı ko'rmagandan deyip. Chunki bugungi kunda ul bir qizg'anish holda tuvasidan yomg'ir suvlari, derazalari qaltirab tura bosqichlari shulay yururlik tugul. Bunday maktabga bir kimning da bolasini berasi kelmaydi. Endi shunday turib yo'lasam Suqir o'zdan da yaş chiqa degandek, bizning yilab yurlarimizni eshitdilar, shahar yetakchilari bu yil shu tubanning bir ulushini remontlarga deb ko'pmilar aqsha bo'lib ketdilar. Bugungi kunda tuzuklantiruv ishlari olib boriladi. Madaniyat ülkesine kelgan vaqtda xonim uzoqqa ketdi. Bir necha narsa aytam. Madaniyat ülkesine kelganda Xudoga shukr, biz endi Tatar xalqi jurnalmangli xalq jurnalibizda, biyibizda 25 yıl davomida bizning erishilgan o'yinlarimizda ko'p ansambellarda bor. Lekin mana bugungi kunda men aytasi kelaydim. Bir problema kelib chiqdi bizning 25 yildan ortiq madaniyat ülkesinde xizmat qilgan bir kishi bizga Otqazonga madaniyat xizmatkari degan ismni berishni so'rag'achdim. O kishining İngiliz rahmet xatlaridan so'ng gрамоталары bo'larga tegish degan javob eshitdik. Endi mana Udmurtiyada yashagan kishining onday bosqichlarni ko'targan bir nima mumkinligi yo'q. Agarda Tataristonda xizmat etgan bo'lsa, onday mumkinligi bo'lgan bo'lar edi. Shunga ko'ra, Otqazonga madaniyat xizmatkari degan ismga shinaq loyiq kishilar olar. Bir necha kishimiz bor. Lekin u bosqichlarni o'tganishi ularga bu ismning keragi qolmayishi, ular endi dunyoga ketib tashaklar. Bu qaytib bo'lmay turgan masala tug'ildi deb o'ylaysiz. Shunday masalaga da e'tibor etsangiz juda yaxshi bo'lar edi. Tag'in bir nimalar aytayotganki, Yangiarish gazetasi turida aytgan vaqtda biz Tatariston Respublikasi hukumatini oy sayin biz birga degan qo'shimchani chiqaruv uchun juda rahmatli. Bu qo'shimchalarni bizning gazeta o'quvchilarimiz shundoqda kutib olalar. U bizning tirajimizni orttirishga da juda zo'r yordam etadi. Rahmat sizga Ramziya xonim, bir uzoqqa ketdi. Bir
Татар укы һәм Бәлү каләм дигән конкурсларда безнең өчен бик зур этәргеч булып тора иде. Ләкин соңгы елларда бу конкурсларны уздырган вакытта милли матбугат чараларына игътибар килмәде дип әйтәсе килә. Чөнки конкурслар уздырган вакытта аерым журналистларга гына номинацияләр бар, туган тел номинациясендә шуларга гына игътибар бирелә. Мондый номинацияләрдә катнашып җиңү яулау ул җирле җитәкчеләргә үзебезнең дөрес юлдан баруыбызны дәлилләү өчен ихтыяҗларыбызны куйгатканда бик кирәкле, мөһим чара дип әйтергә кирәк. Шулай ук форсаттан файдаланып, Ринат Җиңнурулы Закировка да зур рәхмәт әйтәсе килә. Ел сайын шушы сабантуйларны уздырган вакытта алар безнең республикага аеруча игътибар итеп, безнең барлык зур шәһәрләребезгә дә булды. Рәхмәт хакында. Бүтән дөнья татар яшьләре форумы рәис урынбасары Айрат Фәйзрахмановка сүз сорыйлар яшьләр. Assalamu alaikum, hörmətli millətdaşlar. Biz indi ikimiz bu çalışma ясыйбыз, җиддирәк һәм тизрәк булыр дип уйлыйбыз. Менә монда әйтелгәнчә платформа кабул ителә, телне үстерү буенча безнең түбәндәге чыгышыбыз бу платформага кертелгән тәкъдимнәр турында булыр. Һәм бу тәкъдимнәрне ачыклар өчен без үзебезнең проектларыбыз турында сөйләшәбез һәм бу проектларны бәлки үзегезнең төбәкләрдә, шәһәрләрдә, авылларда да бу тәҗрибәне таратып булыр дип уйлыйбыз. Тәҗрибә күчек киләсе слайд куйбыз. Без үзебезнең оешма барысын белә киләсе слайд. Беренчесе мин татарча шаматала улабәккә концерт түгел, шигъри бәйге түгел, без анда тигер шейләр ишеп, кайдар бер такада утырып эшләмибез. Моны ул шундый бер зур бәйге, бамында булса, анда 10 мең кеше килә, татарлар, руслар барсы да безнең шуларны тыңлап, таң калып, үзләре татар телен өйрәнергә ниятләнә. Ләкин бу концерт аның бер генә өлеше, чөнки аннан башка без Татарстан мәктәпләрендә татар митрофия шәмисен бәйге уздырабыз, анда бөтен меңләгән укучылар катнаша, шулар аннары без республикада икелелеккә бәйләнгән багышланган татар дозор дип әйтелгән киез уздырабыз, ягъни безнең яшьләр, алар урамга чыгалар, Казанны буйлап йөриләр, Казанны өйрәнәләр, Казанның табышмакларын чишәләр, кибеткә керәләр, кешеләр татарча сөйләшәләр, телевизорлардан кибеттә татарча сөйләшүләрен шулай итеп без алар белән шундый бер бәйге уздырабыз, һәм кешән дә гадәттә бик зур призлар ала. Бар безнең сайт, без татар, без анда дәүләт оешмаларына шалтыратып, аларны ничек татар телен куллануын карыйбыз. Шулай итеп тәнкыйть итәбез аларга, алар ниһаять татар теленә күчәләр, без аларны бөтен һәр министрлыкның, һәр оешманың рейтингы чыгарабыз, чыгарып эшләр бу әйбер белән. Тяжело с татарским дигән антипремия бирәбез. Чөнки мисән СИКка бирдек соңгы вакытта, тяжело татарский кем мисән үзенең сайтын рус телендә алып бара. Һәм гадәттә без аңа премия биргәч, алар шул вакытта татарча китәләр, вакытын табалар акчасында. Һәм икенче бер әйбер Пишан базары киесе слайд. Татар базары Пишан базары киесе слайд. Пишан базары ул мутынча ставдача Ширикүлдә вакытсыз булса кисеп килегез. Бу бер зур шара, анда 70 дизайнерлар килә, ягъни бездә шундый бер ягы дулкын кеше хәзер татарча әйберләр эшли башлады, әйме? Татарча орнаментлар белән бер мөхиткә тартылып, татарча белмичә дә, хәтта кавыр кеше дә мин татарча белмим, ләкин мәсәлән мин Шабата яшәсем килә, яки мин күлмәк тегәм татарча, һәм кеше татарлыкка бу яктан тартыла. Икенчедән без анда лекторий уздырабыз, без анда кинофильмнар күрсәтәбез, без анда балалар өчен мәйданчык булдырабыз. Шундый бер зур мөхит, чөнки әйтәсез, татар кешене татарча сөйләштерергә кирәк, ләкин ул кайда сөйләшергә кирәкме? Шуңа күрә безнең шундый бер максатыбыз, шул Пишан базарына уздырып, мөхит тудыру. Аның кече форматы бар, сөйләмәгән җәдид фестиваль ул гадәттә кыш көне уза, һәм көз көне шундый форматта, ләкин кечкенә залларда. Бу татар телле шәһәр мәдәниятен булдыру тәҗрибәсе. Хәзер Һәм киләсе безнең проект Акыл фабрикасы, без аның тәҗрибәсен шулай платформага кертергә тәкъдим итәбез. Бу төрле лекториялар һәм проектлар мәктәбе. Ягъни гадәттә яшьләр нидер тәҗрибәне тыңлап, шул тәҗрибә нигезендә инде үзләренең проектларын төзи. Барлыгы инде без 5 проект мәктәбен уздырдык, һәм алда да инде 2017 елда көз көне һәм кыш көне әле күп кенә шундый акыл фабрикаларын уздырырга телибез һәм
Мәгариф министрлыгы тарафынан да әзрәк ярдәм күрсәтелде. Бик зур рәхмәт. Бу тәҗрибәне бары тик Татарстанда гына түгел, башка төбәкләрдә дә оештырып була. Һәм безнең шундый тәкъдимimiz бар. Ул хәтта бәлки резолюция яки платформа керер дип, шулай дип ул яңгырый. Татар җәмгыятьләре өчен даими эшләп килүче истәмә белү бирү системасын булдырырга, мәдәният, тел, тарих һәм аны түбәндәге формаларда яштырырга. Беренчесе ул Казан шәһәрендә истәмә белем бирү курслары һәм стажировкалар, ягъни сезне чакыртып, яшьләрне чакыртып, монда стажировкалар уздыру. Бәлки ул нидер югары уку йорты белән бергәлектә һәм бөтен дөнья татар эшләре форумында бу эштә катнашырга бик әзер. Икенче формасы татар авылларында урындагы югары квалификациялы укытучылар катнашында тел һәм этнотарихи стажировкалар. Шундый бар методика, тел оясы дип әйтим, языковое гнездо, менә шул методика нигезләнгән булырга мөмкин. Өченче форма ул Казан шәһәренең һәм башка фәнни-мәдәни үзәкләренең профильле экспертлары катнашында күчмә курслар, күчмә университет дип атыйбыз без аны. Һәм инде 4нче формасы онлайн курслар. Бу да акыл фабрикасы бренды астында да була ала, яки икенче бренд астында истәмә белү системасын булдыру турында сүз бара. Тагын бер формат, тагын бер проект безнең тарихи бранч дип атадык без. Ул тарихи лекториялар, төрле татар тарихына кагылышлы төрле тарихи вакыйгаларга багышланган лектория һәм экскурсиялар. Мәсәлән, без күптән түгел генә татар милли-мәдәни мөхтәрияттәренең 100 еллыгына багышланган экскурсия оештырдык Казанда. Һәрберегезне шул вакыйга белән котлыйм. 100 ел узды. Менә иртәгә 100 еллыгы була инде. 3 августта 100 еллыгы. Бу беренче татар автономиясе булдырылган көн иртәгә. Һәм шуңа багышлап без экскурсиялар оештырабыз һәм тарихи лекциялар. Һәм аны без архив идарәсе белән бергәлектә уздырабыз, архив документларын да чыгардык. Һәм инде соңгы әйтәсем, минем соңгы әйтәсем проектым, ул без мәгариф, милли мәгариф системасын тикшерә башладык дип әйтимме. Без төрле тәҗрибәләрне Европадагы, Канадада, Америкада булган тәҗрибәләрне өйрәнеп, үзебезнең милли мәктәбебез нинди юлдан барырга ала икәнлеген уйлашабыз, стратегиясын төзибез. Әлбәттә, моңа Россиядагы вазгыять та тәэсир итә, әмма бу вазгыять эчендә дә берәр нәрсәне эшләп була, төрле тәҗрибәләрне өйрәнеп, төрле тәҗрибәләр нигезендә бу эшне алып барып була. Без һәм бу тикшерүнең бер нәтиҗәсен генә әйтим. Күп кенә илләрдә айрым тәҗрибә полилингваль, билингваль практикаларның тәҗрибәләрне информацион мәгълүмат чараларында киң итеп тарату бу тәҗрибәне. Ягъни реклама ясау. Нәрсә өчен кирәк бу билингваль мәктәпләр, нәрсә өчен рус кешесенә татар телен укытырга, нәрсә өчен милли мәгариф кирәк. Шундый тәҗрибәләр алар күп кенә илләребездә бар һәм безгә айрым шундый информацион сәясәт алып барырга кирәк, һәм аның турында уйлашырга кирәк. Һәм шул ук тәкъдимне без платформага кертәбез. Там бер проект безнең ул Тавыш медиа лабораториясе, сезнең барыгызда бар оныкларыгыз, алар бүтән гәзитләр укыйлар, журнал укыйлар, рәфисен трампта уталар, әйме. Без шундый блог ясадык, без алда кешене өйрәттек, ничек бер зур бер мәкалә язарга. Алар бардылар безнең татар бистәләренә, Бишбалтага, Искатар бистәсенә, Атар бистәсендә, анда яшәгән картлар белән аралаштылар. Алар ничек яшәүгән сорадылар, әйме, проектлар мәсәлән, Яңатат бистәсендә кеше яши, сусыз, анда җылыста юган, әйме, кешене китәсе килми. Без беренче булып шул татар бистәсендә яшәгән кешеләрне турында мәкаләләр яздык. Шунда хәзер таба аласыз безнең медиа лабораторияның мәкаләләре. Безнең шундый бер тәкъдим зур, резолюция кертергә дип инде безнең шундый бар фикербез. Әгәр дә булса татар яшәгән зур бер йөрәге, ул бер зур бина булырга тиеш. Чөнки без һәрбер
вакыйганы уздыра алдыннан кайын акча алырга, кайын уздырырга, кайын аппаратураны алырга һәм тегесеннән чөнки бездә идеялар байтак, бездә кешеләр меңләгән, бездә энтузиастлар менә һәр көнне килә безнең кабинетка 10 кеше, 15 кеше, ләкин безнеңчә һәрбер татар шәһәрендә шундый бер зур креатив майдан булдырырга тиеш һәм моны кертеп булдыру өчен моны булдырдыгны без рәсәгә сөйләбез. Соңгы нәтиҗәне әйтеп куйым. Безнең Казаныбызда 30дан артык кызыклы татар телле проектлар яшьләр тарафыннан башкарыла һәм 20гә якын төрле рәсми булмаган оешмаларыбыз, төркемнәребез бар. Һәм бу практикаларны, бу тәҗрибәләрне бары тик таратырга гына калды. Казанда, Чаллыда, Татарстан шәһәрләрендә әлбәттә безгә әле ресурслар җитеп бетми. Алла бирсә, алдагы 5 елда без бу тәҗрибәләрне таратырга телибез. Һәм мөмкин булса, делегатлар, хөрмәтле делегатлар, хөрмәтле президиум, кайсы бер тәкъдимнәребезне монда язылган, аны укыйммы яки президиумга гына Ярый, бик зур рәхмәт. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Минем эшем иртәгә булачак. Мин берничә генә ачыклык кертеп китмәкче булам. Бүгенге тема ул чыннан да бөтенебезнең нинди өлкәдә эшләвебезгә карамастан, бөтенебезнең чын күңелебезгә тия торган тема. Менә бу тел милли мәктәп темасын бүгенге курултайда бу конгрессның, аның бюросының инициативасы белән чыгарылды. Аңлау конгресста бу теманы аңлау зур. Менә бу телләрне ана телендә укыту мәсьәләсен генә әйтәсез дигән бу ни түгел, акларны сүзен кулланасы килми. Андый түгел. Аңлашыла, телләрне татар телендә фәннәрне укытудан туктатуның төп сәбәпчесе ул Россияның мәгариф министры 2008 елда чыгарган 362 буйрык. Анда нинди телдә белем алуга карамастан, егене фақат рус телендә генә бирергә хокукы бар балаларның дип язылган. Без иртәгә бу буйрыкка мөнәсәбәтебезне ничек итеп бу буйрыкны үзгәртергә алда ничек чыгу юллары бар, үзебезнең бу мәсьәләгә мөнәсәбәтебезне һәм чыгу юлларын ничек күрәбез, без пленар утырышта әйтергә җыенабыз. Конгрессның бюросы тарафыннан бу темага чыгыш ясау миңа тапшырылды. Бу тема буенча шактый эмоциональ сөйләүләр булганга күрә, мин 2 җөмлә әйтеп чыгарга булдым. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Sizi biti gülüm yarası, imanlı baklar için, halkını yaklar için, vatanını saklar için, antını kaklar için, bir yudurukka dinleli, bir yudurukka dinleli. Süzünü koyan Allah'sa, nişiki tizrek tabası da, kungünlerizge sallası. İmanlı bakar için, halkını yakar için, vatanını saklar için, antını haklar için, bir yıdırıkka dinleli, bir yıdırıkka dinleli. Vaxtınız almaz için jırlap bitirmeyim. Bunun әлі тағын башқа куплетлары да бар. Жәмәғат мен шығыш жасарға тілемеген едім. Çünkü йөрәгем түзе алмас дип қорқам. Шундай тілібіз, ана тілібіз, мәктәпләрібіз,
шундый авыр хәлдә бүген. Һәм инде мәдәниятебез генә түгел, мәгариф кенә түгел, мәдәниятебез дә бүген шул хәлдә. Аллаһның биргәненә шөкер. Әле ярый. Рияд Зиннурич бар, җәмәгать. Үзем монда булганга күрә әйтмим, менә ничә ел ул шушы конгрессны җитәкли, һәм ул җитәкләгән вакытта күпме чаралар үткәрелде. Күпме салам туйларын әйтмим, сез белмисез, Казанда яшәмәгәннәр белмисез. Яшьләр күтәрелделәр, ул татарча сөйләшәннәр белән, ул башка татар кызлары Чиләбедә тегендә, монда, Кырымда бөтенесе. Җәмәгать, әлбәттә без рәхмәт әйтергә тиеш аңа. Бүген әйе, безнең проблемабыз зур. Ходай сезгә сабырлык бирсен. Аның өйендә йоклагандай мискиннән. Ул әйе, 2 көннең берендә ул юлда. Шуңа күрә җәмәгать, без моны белергә тиеш. Бу беренчедән. Икенчедән, менә монда утырган кешеләрнең ничә проценты үз кулы белән тотып эш башлады икән, минем шуны беләсем килә. Мәсәлән, шул регионнарда эшләүчеләр татар телен өйрәтү, укыту буенча кичкенә генә курслар, яшәмә мәктәпләре ачып, яки булмаса мәчетләрдә кулларыбызны күтәрегез әле. Кем башлады шул эшне? Шөкер, бар икән. Мәчетләрдә кайсыларыгыз мәчетләргә җыеп, хатыннарны, әбиләрне, бабайларны алып барды Коръән укыту ниләренә, курсларына. Күтәрегез әле кулларыгызны. Ничәү, менә Аллаһка шөкер, бар икән әле арабызда. Әмма бу эшләрнең бөтенсендә мин эшләгән кеше, шуңа күрә дин белән. Менә монда килгән кешеләрнең бик әзләре генә үз куллары белән тотып эш эшләгән кешеләр. Безнең арабызда бик сыйыкларыбыз да бар. Шуңа күрә без моны да онытмыйк. Әмма ләкин мин татар халкына, үземнең халкыма мең рәхмәтләр әйтәм, чөнки без кая барсак та бездән достоин халык юк. Бүген без бетү алдында торабыз. Телебездә мәдәниятебез, җәмәгать, җырлыйбыз, бийбез. Мин җырчы, мин инде хәзер җырлыйсым килми башлады. Минем хәзер моң чыкмый башлады, җырым чыкмый башлады, авызымны ачасым килми башлады. Чөнки ул җыр туйдырды. Иртә ачсаң да телевизордан шул җыр, көнне ачсаң да шул җыр, ләкин ул җырның бит бар рәте бар. Безнең классик җырчыларыбыз, İlhan Şakirlar, Әлфия Залаз, Рахим Куллар, әллә нинди композиторларыбыз, сәйдәшевларыбыз, аларның җырларын тыңлап без үстек, без тәрбияләндек, тәрбия алдык. Бүгенге телевидениедан без тәрбия алабызмы соң? Тәрбияви җырлармы булар? Шушы җырлар безне бүген агулыйлар. Без агуландык. Артистлар киләләр, сез шуның белән агуланасыз, җәмәгать. Шуңа күрә моны сез беләсез. Сизгән кеше сизә, сизмәгән кеше сизми. Шуңа күрә бүген яңа этап. Димәк, без үзебез генә хәл итә алмыйбыз. Без җирлекләрдә яшәгән, нинди генә эш эшләсәк тә, бөтенебез теге белка в колесо сансары. Менә без моңа әйләнәбез бүген. Бер нәрсә генә үзгәртә алмыйбыз. Моннан да 5нче конгресста нәрсә булды? Менә хәзер нәрсә? Безнең алдыбызга шул проблемалар килеп басты. Шуңа күрә җәмәгать, без үзебез генә хәл итә алмыйбыз. Бу проблемаларны өстә хәл итәргә тиешләр. Конгресс ул өстәгеләр белән халык арасындагы менә шундый бер җәмгыять. Һәм шул җәмгыять безгә нәрсә эшләялар? Җәмәгать, өстәгеләр хәл итсен. Мөрәҗәгать итик. Менә бүген Нәҗибә ханым әйтте, 306 мәддә диде. Менә региональ компанияны алып ату ул тел турында. Менә ничек 309 мәддә диде. Аңлатып бирмәде. Аны бөтенебез белмибез нәрсә икәнен. Шуңа күрә җәмәгать, хәл итсеннәр өстәгеләр. Хәл итсеннәр. Безнең президентыбыз булды, безнең дәүләт башлыкларыбыз бар. Аны конгресс нәрсә? Конгресс ул милләтнең намусы. Намус йөзебез ул безнең. Шуңа күрә ул ике арада, ул нишләргә белми. Менә шулай. Шуңа күрә без бүген авыр хәлгә куймыйк конгрессны. Конгрессның эшен без хупларга тиеш, һәм менә шулай итеп утка тотып,
Тегеләрне дә утка тотарга кирәк. Һәм Россия дәүләтенең җитәкчеләрен утка тотарга кирәк. Җитте аларга уйнамасыннар безнең белән. Без бик татар халкы. Hey татарлар! Нинди яшәгән безгә? Muhterem milletveşler, min kıskaca gına aytам. Indi çitten kelgen tatarlarga söz bermeseniz dürüst bulmaz. Min Kazakistan delegatsiyasından Ivanova Venera Alfredovna Pavlodar şəhərindən. Indi sizni tınlap, özümüzün problemalar şunday kichkinadik tuyuldu. Yo'q, kichkina tuyuldu bizning problemalar. Qozog'istonda tatarlar yaxshi yashaydi. İşimiz bor, rizqlarimiz bor. Kongress kitoblar bizga jibara, artistlarimiz to'lib qolgan tatar artistlari, maktab tatar sinflarimiz bor. Ham bizning o'qituvchilar tatar o'qituvchilar, tatar tili o'qituvchilari eng yuqori darajada hisoblanadi. Chunki bizning o'qituvchilarimiz oq yong'oqli opalar. Ularning endi hallari da yo'q. Ularning Abi aytib keting men so'zimni, yaraymi? Taqdim. Bu yil bizning shaharga praktikaga 4 student keldi, KFU'dan. Shunda praktika turida men полный отчет kongressda da bor, Ma'arif fan ministrligida da bor, prezident apparatida da bor. Shu ishni biz hozir yolg'amasak, davom etmasak, u qolib boradi. Bizga Tataristondan o'qituvchilar kelmaydi. Biz o'zimizning o'qituvchilarni o'stirolmaymiz. Bizning bolalar ko'rmaydi, eshitmaydi motor adabiy tillarni. Ana shunday motor, nafis qizlar bizga kelib, bolalarimizniki ko'zlari yonar. Bolalarnikini tugul, attiyanilarniki olib Tataristonga yura boshladilar. Mana shu ishni endi nechikdir на уровне госстандартов, на уровне госпрограмм, bizning universitetlar готовы. Türkiye devletler arasında belki bu işini nididir sistemalı meydana çıkarıp buladır. Bizim bu hakta uylap qaraganımız yok idi. Vitalyana Twitter'da biz bu hakta uylanır, biz nididir qararlar qabul edip pek yaxşı təqdim bu. Rahmet sizge. Birinchi opet bor. Rahmet. Bugünkü söyleşu biz işlikli hem bik faydalı buldu deb o'ylayman. Menga barından da bigrak bugün her шығышта diyerlik яңгыраган bir fikir bik dürüst tuyuldu. Hamma narsa o'zi bizdan tura. Agar har birimizning yuragida millat degan o't yana ekan, albatta bu yo'nalishda olg'a borarmiz. Ham platformani da menga qolsa kamillashtiruv, uni nishib boshqaruv turida shu qadar motor taqdimlar yang'iradi. Ham bular bizga olg'a tabar ishlash uchun shundan da kuch berar. Ham bu platforma xoplarga loyiqdir degan fikr de bizning o'rtaq fikrimizdir deb sanayman. Shulaymi? Baringizga da rahmat, xayrli ishlar.